Так, красопеткалар һәм температорныйлар, сез көлергә, ял итәргә әзерме? Ишетмим. Молодцы! Моның кадәр кул чапканнары юк иде әле. Кыскасы, бүген ял итәбез, көләбез һәм кайткач күршеләргә нинди шәп концертта булдык дип мактанабыз. Итак, кәеф бездән, алкышлар сездән. Без башлыйбыз! Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар! Кем чыкты дип аптырап торасыздыр инде? Мин Шарапов шоу концертының режиссеры булам. Так, җәмәгать, бүгенге концертта кемнәр генә юк, кемнәр генә юк. Салават юк, Айдар Галимов юк, Элвин Грей юк. Һәм алар безгә кирәк тә түгел, чөнки безнең бүген Шарапов шоу концерты. Так, җәмәгать, сез әзер, мин әзер. Кая әле минем ассистент кыз Рәзилә. Рәзилә дим. Рәзилә! Таныш булыгыз, бу минем ассистент кыз Рәзилә. Рәзилә, бер-ике сүз. Рәхмәт. Кара, безгә хәзер тамашачыларны әзерләргә кирәк. Шуның өчен без залны ике якка бүләбез. Менә болар синекеләр, менә бу як минекеләр. Минекеләр, әйдәгез әле бер дәррәү килеп рәхәтләнеп кул чабалыйк әле! Әйдә, Рәзилә, хәзер син. Нәрсә? Нишлим? Мин үземнекеләрне әзерләдем, хәзер синең чират. Чишенегез! Стоп, нинди чишенегез? Аяк күтәреп кул чабабыз дияр. Сызгырып дөбердәтегез. Ә хәзер ике як бергә! Бергә! Так, Рәзилә, тамашачылар әзер, син монда ни әзер? Концерт башлау синең өстә, Рәзилә. Кадр один, дубль один. Кадерлерин дә кадерлесе, гыйззәтлерин дә гыйззәтлесе, дөньяда бер булган Шарапов шоу тамашачысы, хәзер сезнең алдыгызда бердәнбер зубочистка, иң кадерле экземпляр Шамил Рапапов! Стоп, стоп, Шамил Рапапов! Рамил Шарапов дигән! Синең нәрсә, штраф аласың килә мәллә? Нинди штраф? Ошатмыйбыз без сине. Ничек инде ошатмыйсыз? Мин бит инде болай да кипкән. Күренә. Юк, юк, мин ашаусыз тора алмыйм. Хәзер Илһам килә. Илһамы да килә, Әлфиясе дә килә. Всё, килделәр. Үзе кара, үзе озын, мыегы вак гына. Аны күргән әбиләрнең фикерләре чуала. Мансы кашлы, зур колаклы, туганнан бирле хисле, куллар чабып каршы алыйк Рамил Шәрапов үзе! Исәнмесез! Хәерле кичләр! Хәерле кич, тамашачым, Насыйбым серләрен ачыйм, Креслога тотыныгыз, яхшырак утырыгыз. Бүген кызыклап килешербез, тик мәзәк сөйләшербез, мәшәкатьләрне онытып бергәләп күңел ачыйк. Бусаганың аръягында калсын борчу, мәшәкать. Бүген килде Сабан туе, кәеф әйбәт, кәеф шәп. Моның кадәр кул чапканнар юк иде. Эй, хатын-кыз, тамашачым, чәчәк аткан алмагачым, киенепләр, ясаныплар, бизәнеп килгән бүген. Син залыбызның бизәге, иң төп игътибар үзәге. Бу кадәр сыкланмагандыр хәтта сөекле ирең. Бусаганың аръягында калсын борчу, мәшәкать. Бүген килке Сабан туе, кәеф әйбәт, кәеф шәп. Син булмасаң, тамашачым, нишләр идем ялгыз башым? Син көтеп алган кунагым, абый, апам, туганым. Син дөрес юл күрсәтүче, ялгышканда төзәтүче, шаярырга өйрәтүче, кадерле тамашачым. Бусаганың аръягында калсын борчу, мәшәкать. Бүген килке Сабан туе, кәеф әйбәт, кәеф шәп, шулайдыр бит? Бусаганың аръягында калсын борчу, мәшәкать. Бүген килке Сабан туе, кәеф әйбәт, кәеф шәп. Бүген килке Сабан туе, кәеф әйбәт, кәеф шәп. Хайди төркеме. Сезнең күлмәкләр төсенә сап-сары. Сап-сарыйм. Бик зур рәхмәт, хәзер бездә. Эй. Хәзер ашап чыгыйм әле. Хәзер, хәзер. Исәннәрмесез? Хәерле кичләр. Хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез дим? Мин әйтәм, бер ел элек куясы концертка да чират килеп җитте. Аллага шөкер, инде менә насыйп булды быел очрашырга. Теге елны инде матур иттереп 30 яшьлек юбилеемны үткәрәсе килгән шушы бинада, шушы матур концерт залында. Нишлисең бит инде, бездән генә тормый. Аннан соң борчыла башладым инде, әйтәм, 35 яшемә кадәр шушы концертны куясы иде инде дим. Менә ниһаять бүгенге көн килеп җитте. Мин сезнең каршыгызда. Мин Казан тамашасы каршысында һәм мин Казанда һәм мин сезнең каршыгызда бүген концерт куям. Сез шатмысың мине күрергә? Моның кадәр шатланган кеше юк иде әле. Дөресен генә әйткәндә, миңа бит бөтен җирдә шатланалар. Кая гына барсам да, килеп керүем була. Ой, Шарапов, син генә җитмисең дип каршы алалар. Инде килгән килгән, нәрсә дип әйтәсе килә, дөрестән дә бераз каушата да. Мин болай волноваться итмим инде. Сез волноваться итмисездер бит? Нормально? Кеше бармы соң? Карыйм әле яхшылап. Мин дә сызгырыйм. Мин, хөрмәтле тамашачыларым, хөрмәтле Казан тамашачылары, чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсе килә. Иң беренчедән сезгә менә 500 сум, 600, 700, 800 сумыгызны жәлләмичә, 10 сумлык купюрадан да нәзек булган зур колаклы, тоташ кашлы егетне хөрмәт итеп килгәнегез өчен Алланың мең рәхмәте яусын сезгә. Чын күңелдән зур рәхмәт. Карыйм әле сезгә, кемнәр генә юк. Апайлар да бар монда, кызлар да. Здравствуйте. Балкон бармы соң монда? О, уже сезнең янга менеп утырасы килә башлады минем. Ә бу якта да бар икән бит, исәнмесез, әйеме? Ике яклап та. Мин сезгә яндагыларга карап торам, теге ерактан антеннага чыпчыклар утырган кебек сез анда. Чын күңелдән шундый рәхәт, күңелле. Мин әле бераз карасам, теге әбиләр дә бар икән, әйеме? Исәнмесез. Хәер, концертка дип килдегезме? Әби, маскаңны сал, мин заразный түгел бит. Мине күрергә дип килдегезме? Эй, сорыйм әле, әби, мин килиммени? Ә, бөтенесе сезнекеләр. Әй, әби бөтен нәселен алып килгән икән. Мин теге әбиләр дигәч, минем әбиләр дөрестән дә менә тамашачылар арасында өлкән булу, өлкән буын булу үзе бер зур бәхет. Менә барган саен теге тормышта мине күбрәк әбиләр яраталар. Әбиләр урамда күреп алсалар инде теге зур колаклы Ходайны күргән кебек менә прямо. Килеп тотып-тотып карыйлар, мәйтәм. Дөрестән дә әбиләр мине үз итә, теге мин кайсы вакыт шаяртам инде, мәйтәм, мин үзем Максим Галкиннан мәйтәм, ничем не хуже. Мәйтәм, Элвин Грейга мәйтәм, яшьләр тутырып килә. Миңа мәйтәм, рәхәт әбиләр. Мин шуңа шатланам. Теге әбиләр дигәннән бер юлы барган идек. Төрле җирдә гастрольләргә йөрергә туры килгәч, Самара ягына бардык. Анда Гали дигән зур авыл бар икән. Ишеткәнегез бар микән ул авылны? Шундый динле авыл, шундый зур авыл, бер авылда 7 мәчет бар. Минем инде шундый гадәт бар, теге ашамыйча сикерә алмыйм мин. Кереп киттем хәзер кибеткә, кердем дә карыйм, тегендә чиратта 7 әбиең баскан, мин 8-нчесе булып басып торам. Ну, мине таныйлар инде. Бер әбиең танып та алды, аркамнан сыйпап миңа гомердә андый комплимент әйткәннәр юк. Әбиең аркамнан сыйпады да, Шарапов, молодец, урының оҗмахта булсын, ди миңа. Шуннан бирле Гали авылына барганым юк. Юк. Кызык хәлләр алар тормыштан килә. Без кая гына бармадык гастрольгә. Татарстан буенча җөрдек, Башкортстанга да җөрик, маршрутный лист булганда. Әйе. Аннан бардык, кызык иттереп, без Нижегородский областька барган идек бер юлы. Нәрсәсе кызык булды? Әбиләр дигәннән искә төште. Анда бераз говор бүтән икән. Безне инде буа мишәрләр дип әйтәләр бит. Анда мишәрләр, ну, бүтәнчәрәк мишәрләр. Без, мәсәлән, болай кая барасың дигән сүзне болай гына сөйләшсәң, алар йырлап сөйләшәләр. Кая барасың? Качан кайтасың? Нәстәмә дип анда киттең? Менә аларны тыңласаң, җәмәгать, йоклап китәсең. Аларның кайбер сүзләре дә безнеңчә түгел икән бит. Менә сез артист белән фотога төшик дисезме, әллә карточкагамы? Юк, кеше бармы монда? Фотомы, карточкамы? Фотога төшик диләр, әйме? Ул сүз башкача икән бит анда. Мин килеп тә төштем, бер апаң танып та алды. Шарапов, килгән, килгән, әйдә бер суктырып алыйк әле, ди. Мәйтәм, исән кайтасым юк ахыр. Мәйтәм, кайсы яктан башлыйсыз? Ничек инде кайсы яктан? Әйдә бер селфига гына сугылабыз да дальше китәбез, ди. Әле латмынсы бер. Ул бит әле еракка барсаң, кунырга урын табырга кирәк. Кайбер җирдә гостиница юк. Ну, авыллар зур инде анда. Мәйтәм, гел әби бабайларга рәхмәт әйтәм инде. Кайберләре үзләрендә кундырып калалар. Ну, шулай туры килде, бер 82 яшьлек, 85 яшьлек әбиең белән бабаң керттеләр дә өйләренә. Мин ахырдан кереп барам. Концерттан соң арылды инде. Мәсәлән, сезгә арыган кунак килсә, сез нәрсә дип әйтәсез? Бераз ял итеп ал дисез. Менә сез дә безнеңчә икән, әйеме? Анда ул сүз бүтән икән ул. Мин концерттан соң арып кереп бара идем. Әбиең каршы алды да, Шарапов, что-то синең күзең киткән, ди. Әйтәм, әби, моның кадәр сикерүгә китәдер дә инде. Тукта әле, болай булмый. Килгән, килгән, бездә генә җан тартты. Соң, әйтәм, миңа бит әле 30 гына. Соң бездә 30-да да җан тарталар, ди. Бездә бит инде җан тарт дигән сүз. Боларда Мәйтәм, ничек соң ул, әби? Ничек булсын? Ана бабаң 4 сәгать җан тартты да дальше торып китте, ди. Менә, җәмәгать, ул якларга барсагыз, я суктырып алалар, я җан тарттыралар. Белеп торыгыз. Ә инде залда утырган барлык өлкәннәргә, әбиләргә, әбиләрем дип эндәшсәм ачуланмыйсызмы? Хөрмәтле әбиләрем, сезгә дә минем бер теләгем бар. Сезнең каршыгызда бүген 31 яшьлек егет басып тора. Сез шуны хөрмәт итеп килгәнсез. Сез мине зурлап килгәнсез. Мин сезгә шуны әйтәсе килә, Аллаһ боерып, кайчан булсам да мин 60 яшемә җиткән чиракта да сезнең белән күрешүләр насыйп булсын әле, яме? Бик зур рәхмәт, чын күңелдән. Инде сорыйм әле, монда казанлылар гынамы? Казансызлар да бармы? Күрше авыллармы, районнар бармы? Ерактан килүчеләр бармы? Ульяннан кадәр килдегезмени? Кунып китерсез инде. Юк, мин нәрсәгә сорыйм? Ерактан килгән кунакка күчтәнәч бар. Кайсысы иң еракта килде бүген? Кайбычтан? Ничәнче елны күченеп килдегез? Ну, минемчә, иң ерагы пока Ульяна, әйме? Каян? Нәрсә акырасың, ишетәм мин. Алабугадан кадәр килдегезмени? Ничә километр? Башта 2 сәгатьтә, ана 200 ди. Каян килдегез? Әлкидән килдегезмени? Аны әйткән булсагыз, үзебез барайык бит инде без. Ну, минемчә, иң ерак Әлкидер инде, әйеме? Кара, бүләк дигәч, бөтенесе акыра башлады. Балконда акырып утырыр, сикереп булмый. Баулы булдымы, Әлки булдымы? Ну, әйдә, Баулы. Кайсыгыз Баулыдан? Кулыгызны күтәрегез әле мөмкин булса. Бармы? Килегез әле, монда күчтәнәч бирәм хәзер. Кул чабып каршы алыйк әле үзләрен. Икәү киләләр бүләк дигәч. Менә бик зур рәхмәт. Безнең сезнең каршыгызда минем матур апам һәм инде шулай ук аның тормыш иптәше Рафаэль абый Баулыдан. Туктагыз әле, миңа бүләк бирдегез дә, мин бит бүләк бирәм дигән идем. Мәле, брат, иң ерактан килгән кунакка ничә алып кайтып китерсең? Пожалуйста. Рафаэль абый, Баулыга кадәр җитә бу. Матур апа, ә сиңа истәлеккә менә шундый календарик бирим әле. Монда Рамиль Шарапова да бар, Шарапҗан да бар. Бик зур рәхмәт, минем матур апам. Җәмәгать, нәрсә әйтәсе килә? Баулыдан сезме? Казаннан килгәннәрме? Ульяннанмы? Әлкидәнме? Менә чын күңелдән тагы бер кат сезнең алдыгызда зур рәхмәт әйтеп баш иям. Бик зур рәхмәт сезгә, яме? Рәхәт, әйдәгез, сөйләшеп утырыйк, аралашып утырабыз. Все-таки концерт, күптән көтелгән концерт. Әйттем микән, юк микән? Инде бөтенесе килә дә матур итеп мактыйлар. Минем бит әле бүген туган көнем. Чын күңелдән зур рәхмәт. Рәхмәт минем туган көнгә килгәнегез өчен, ям. Инде шундый без сәгать өченче яртыда кердек инде ДК Ленинга. Приятно инде. Погода әйбәт. Менә заказ биргән дип әйтерсең погодага да, әйме? Кердек, Аллага шөкер, вахтерына кадәр таныйлар. Вахтер апаң сразу таныды мине. Момент, миңа карап торды да, бәтеш! Нишләп йөрисең монда, Данир Сабиров, дип миңа әйтте. Шундый приятно. Шундый приятно. Менә сорыйм әле, мин Данирга охшаганмыни? Менә бит белән кара, охшаганмы? Ә нәрсә белән охшаган? Колак? Аның колагы минем колак янында дюймовочка гына. Аннары Шамкай белән бутыйлар инде, Рәшит белән. Шамкайга охшаганмы? Нәрсә белән? Каш белән охшаганмыни? Ну, минем кашлар более культурныйрак. Рәшит абыйның кашын күргәнегез бармы? Аның менә маңгаен кыр басу дип алсак, анда кашлар теге яңгыр астында калган печән кебек ул. Җәелеп ята. Ә минем кашлар иномарка. Мазда знагын күрәсезме? Ошаган Маздага. Әле бер көнне концертта мактанып торайым әйтәм. Минем кашлар Мазда дигәнем. Икенче рәттән бер бабаң сикереп тә торды. Кашың Мазда булса, колагың Ауди машинасымы ди миңа әйтте. Мәйтәм беләсегез килсә, Рәшит абый мәйтәм Шамкай ул каш селкетә белә. Мин мәйтәм бүтән җирем селкетә беләм. К хәрефенә башлана, К хәрефенә бетә. Колак шул теге апа нәрсә уйлап утырадыр ул. Килгән, килгән, селкетимме соң? Селкетимме? Конечно, ди, как будто шуны карарга килгәннәр. Менә уртага басыйм әле. Колаклар күренәме бу якка? Нормальныймы? Бу яклар күрәсезме? Әби җаным, зинһар тотынып утыр. Сквозняк бәреп җилис. Эшкә кадәр саныйбыз һәм колакка карыйбыз. Сөйләштекме? 1 2 3. Әнә елмаеп тагы бер селкетте ул. Туда-сюда селкергә эт кыйрыгы түгел ич ул. Сезнең белән кич буе мин Рамил Шарапов. Күрдеңме ничек кул чабалар? Әйдәгез куллар селкип. Селкик әле бер-беребезгә сәлам бирәбез. Казан! Мазда минем кашларым, аудио колакларым, черный бумер булыр идем, тазарсам бераз тагын. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Апа җаным, сиңа багышлыйм. Люблю сине, люблю сине, люблю, ышанасыңмы? Ачлык елы туры килсә, тотып ашамасыңмы? Эх, алмагачлары! Евровидениега сезне. Бәрәңгеләр калдымы әле ашарга? Әйдәгез бәрәңге турында җырлыйбыз. 20 чиләк утырттым, казып алдым 10 чиләк. Бакчага бәрәңге түгел, банан чәчергә кирәк. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Жусаң жу, жумасаң жума, жумасаң жуып торма. Хәзер егетләр кызыга, байга да, матурга да, ахыр чиктә риза була балалы хатынга да. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Айдар Галимов, Кытайда. Уинсунь. Син цинцин, вын вын. Тәрәзәмне ачып куйдым, килеп кунды бер чыпчык. Сәлам айда, чын күңелдән, дигән була чукынчык. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый. Әйдәгез бергәләп, Казан! Татарча кая барасың, урысча куда пойдет? Шамкайның кашы кыелса, миннән бурычка возьмет. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, сайрый, сайрый. Минем арттан. Шарапов! Безгә дәүләт имтиханын барысына бирәсе, уйлап тапкан кешеләрен тотып. Эх, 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 сайрый сандугачлар, сайрый, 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 сагындыра башлар. Эх! Тумышым белән Буадан, исемем минем Рамил. Җүләр булып кылансам да, сезнеке бит инде мин. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Кая куллар? Куллар! Ашамыйм да, эчмим дә, сөяк кенә кимерәм. Кулыгызны чапмасагыз, сәхнәгезне җимерәм. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Бик зур рәхмәт, Гөлнар апа, минем курсташымның әнисе була. Ой! Гөлнар апа. Әминә Әхмәтҗанова. Безнең Балалы Солянка хит парадының иң шәп алып баручыларының берсе. Кадерле Рамил абый, мин сезне чын күңелдән берен бәйрәм белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек һәм зур уңышлар телим. Мин сезне бик хөрмәт итәм. Әминә Әхмәтҗанова. Инде ул күп конкурслар лауреаты. Бик уңышлы гына матур иттереп иҗат итеп, матур иттереп җырлый. Чын күңелдән зур рәхмәт. Әйдә чәчәкләрне алга җыябыз, әйеме? Матур иттереп торсын әле. Әй, менә монда кул чапсагыз да була инде. Матур иттереп. Сез нормально утырасыз? Әйбәт? Мин инде чут тирли башладым әле. Ой, сикерә, сикерә. Мин әйтәм, күлмәк кабырга арасына кереп китте ахрысы. Аның шундый гадәте бар. Керә дә чыга, керә дә. Шуңа күрә бик ни генә. Болай тирләткән юк әле. Все-таки Казан икән. Сөяк тирләмәскә тиеш бит инде бер караса. Мин инде шулай әкертен генә бүген әйдәгез болай сөйләшәбез. Һәр көнне бит күрешеп булмый. Бу концертны бик озак көттек без. Теге йортка, гаиләгә ерактан кайткан күп туганнар кебек утырыйк әле. Сөйләшеп утырыйк, аралашып утырыйк, сорауларыгыз булса языгыз, җавап бирермен, үземнең төркем белән таныштырып китермен әкертен генә. Менә минем артымда басып тора бик тыйнак егетләрнең берсе. Таныштырып китим әле. Мин үзем Буаныкы булсам да, Буа мишәре булсам, ул Арча егете. Сезнең каршыгызда бик талантлы егетебез Алмаз Рахимов. Виртуоз баянчыбыз Алмаз Рахимов. Сине монда беләләр икән. Ә хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Алмаз инде әкертен генә күренеп торыр. Ә хәзер инде сәхнәгә кемне чакырабыз без? Шушы җырчы кызыбыз, ул инде үзе яртылаш татар, яртылаш керәшен. Ике яктан да бирелгән. Бик талантлы кызларыбызның берсе. Ул инде юмор ягыннан да, җыр ягыннан да артыгын мактамыйм. Үзегез бәя бирерсез, матур шигырь юллары белән чакырасым килә. Сезнең каршыгызда чәчәк кебек балкып тора. Нурлар сибә һәр җиргә. Үзендәге җылылыкны Алинә Әхмәтшина сезгә дә бирә. Каршы алыйк әле. Жарала, жарала дейсіз сіз, мені жаралаймын. Біріне генә түгел, ей, кене. Эй, ай, хай, тихо гуляй, мой милай. Ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Ай, тағын бірге көрішсек иде шушалай. Жараламастар идем әле мин икене. Сез дусларым бигрәк сөйкемле. Эй, ай, хай, тихо гуляй, мой милай. Ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Жырлап дала жырлап ай біз қарайық, килешерләр микән күйебез. Эй, ай, хай, тихо гуляй, мой милай. Ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Ай, тағын бірге көрішсек иде шушалай. Гуляй, мой милай, ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Килешерләр булсалай күйебез, жалан бірге шушалай жүрербез. Ай, хай, тихо гуляй, мой милай. Ай, жалан бірге жүрсек иде шушалай. Ай, тағын бірге көрішсек иде шушалай. Ай, тағын бірге концертларда шулай күрешергә насыйп булсын иде шушалай. Бик зур рәхмәт. Тагын бер кат исәннәрмесез? Кәефләрегез ничек? Так, сезнеке яхшы, белдем. Ә арттагылар, әйдәгез тагын бер тапкыр. Кәефләрегез ничек? О, менә бу менә кәеф. Менә хәзер кәефләрегез тагын да шәбрәк булсын өчен, әйме, без сезнең белән рәхәтләнеп җырлыйбыз. Без Алмаз белән сезгә бер җыр әзерләдек. Татар халык җыры София такмаклары дип атала. Ишеткәнегез бармы? Рәхмәт. Менә хәзер бергәләп җырлыйбыз, әйме, мин әйтәм София, сез әйтәсез Карале дип. Килештекме? Әйдәгез, репетиция, Алмазик. И София! Эх, җырладык дип уйлыйсыз инде сез моны, әйме? Әйдәгез, тагын бер тапкыр. София! Менә хәзер шәп. Киттек, бергәләп җырлыйбыз. Басып бисәгез дә була. Идәнегез тигез икән, фанер җәйдегез мәллә. Идәнегез тигез икән, фанер җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, табыр җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, җырлыйбызмы ичмасам? ага, су астыннан комага. Агыйделнең суы ага, су астыннан комага. Матурлар чибәргә бара, мине кайсыгыз ала? Матурлар чибәргә бара, мине кайсыгыз ала? Сафия! Артаклар! София! Алда гомер бар әле, сөймәгәнгә сөйгәлмибез, сөюче булыр әле. Сөймәгәнгә ялынмыймын, сөюче табырмын әле. Шулаймы, кызлар? Тап, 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 тап. Беләзегем, йөзегем, киярмен әле үзем. Беләзегем, йөзегем, киярмен әле үзем. Ятка бирер ярларым юк, сөярмен әле үзем. Ятка бирер ярларым юк, сөярмен әле үзем. Сафия! Ох, шәп, София! Алда гомер бар әле, сөймәгәнгә сөйгәлмибез, сөюче булыр әле. Сөймәгәнгә ялынмыйбыз, сөюче булыр әле. Тап, тап, тап дибезме? Hey! Киттек! Идәнегез тигез икән, фанер җәйдегез мәллә? Идәнегез тигез икән, фанер җәйдегез мәллә? Килдегез дә утырдыгыз, номер җәйдегез мәллә? Ә? Киттек! София! Ишетмим, София! Алда гомер бар әле, сөймәгәнгә сөйгәлмибез, сөюче булыр әле. Сөймәгәнгә ялынмыйбыз, ә, булыр әле. Сөймәгәнгә ялынмыйбыз, сөюче булыр әле. Сөймәгәнгә сөйгәлмибез, кызлар, сөюче табырбыз әле, шулаймы? Нургали, Гөргөри, Мустафа, Шәрифҗан, Гилмудин, Ыштапан, Минвәли, Минулла, Миргали, Нурулла, Рамазан, Сайфулла. Карагыз әле, алда озын гомер бар әле. Менә шулай. Бик зур рәхмәт. Алмаз Рәхимов. Рәхмәт бик. Ә бу Казан, башкаланың данлыклы ветеринария академиясе. Һәм бер мескен студент имтиханга килгән. Так, следующий. Исәнмесез. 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 Исән инде, исән, керегез әйдә тизрәк. Мин аны арттан лев дип торам. Апа, ә мин сезнең белән исәнләштемме ул? Әйттегез инде, әйттегез, әйдәгез тизрәк билет алыгыз. Яхшы. Так, сез нинди фән буенча имтихан биргәнегезне беләсезме? Әйе, беләм. Теге, ни? Шул. Әй, апа, сораган буласыз инде, как будто сез белмисез. Мин те беләм. Ә син? Мин, апа, бераз нервничать итәм. Сез миңа беренче хәрефен әйтегез, дальше беләм мин. З. Точно З. Нәрсә З? З, З. З, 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 З. Зо. Зо. Дәвам итегез, апа. Зоологи! Зоологи! Точно ахыры ги дип бетәй бугай. Зоология! Зоология. Точно зоология. Бетләр. Нәрсә? Юк, апа, юк. Бетләр, бетләр. Алыгыз билет. Бетләр. Бетләр. Собака. Кем собака? Билет собака. Эт турында сөйләргә кушкан. Ну, сөйләгез. Эт ул хайван. Эт, эт оясында яши апа. Этнең дүрт аягы бар. Да! Шулаймыни? Да. Менә алда ике аяк, и артта ике аяк. Әле ике аяк арасында апаның бултыйка итеп йөри торган ни дә бар. Нинди ние? Елмайта торган. Кыйрык. Махалка. Дәвам итегез. Нәрсә? Безнең өйдә эт гав-гав тибер апа. Башкаларның эте бүтәнчә өрәме? Әнә, Нәфкать Нигматуллинның эте үзе кебек нөф-нөф тибер. Дәвам итегез. Нәрсә дәвам итәсе инде? Этне яратам мин, апа. Этне сыйпыйм. Аның җыны бар. Ә менә шул җында, апа, бетләр бар. Ә мин бетләр турында Туктагыз. Не перебивайте, 300 төрле бет бар. Туктагыз. Шуның 200 төрле. Туктагыз! Сезнең этегездә бет булганга мин гаеплемени? Алыгыз бүтән билет. Бетләр, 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 бетләр. Яратмыйм мин боларны. Кемне? Мачыларны гел мяу, мяулар, наглый, зараза. Бик сөйкемле хайван. Нәрсә сөйкемле инде? Мяу, мяу, ту диванда яши ул, ту эленке астында. Ипотека алган кебек бөтен җирдә торалар. Нигә алай дисең? Мәчеләр алар тычкан тота. Тота. Безнең машина тычканнар ашады. Тота. Машинаның шулай ук апаның дүрт аягы бар. Алда икәү, артта берәү. Ничек инде берәү? Әйтәм бит, тычканнар ашады дим. Яратмыйм мин ул мачаларны. Мяу, мяу, ашарга утырасың, яныңа килә дә, мяу, җанын жалый башлый. Ә беләсезме нигә җанын жалый? Чөнки анда бетләр бар. Ә мин бетләр турында Булды бабы- җит- Юк, 300 төрле бет бар. Булды җит- Шуның 200 төрле бет. Булды җитте. Псих. Алыгыз бүтән билет. Каясың ул бетле билет, ә? Нәрсә? Нәрсә булсын, тавык. Нәрсәсе ошамый? Бик әйбәт тема. Тавык шул ук хайван инде ул, апа. Тавыкның шулай ук ни, дүрт аягы бар. Туктагыз әле, кайда сез тавыкта дүрт аяк күрдегез? Мин апа ул тавыкны тәки аңлый алмыйм. Аның гәүдәсе шушындый, ну никтер аяк уртадан чыккан. Ул ни алга аяк түгел, ул ни артка аяк түгел. Лучше дүрт булсын. Үзләренә дә уңайлы, безгә дә әйбәт. Безгә нәрсәсе әйбәт инде? Как нәрсәсе? Дүрт окорочка була. Ашыйбыз рәхәтләнеп. Странный ул апа тавыклар. Алар даже ояда утыралар. Алар вообще кешәнеп утыралар. Менә болай итеп. Кыт, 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 кыт. Нишлисең син? Хәзер чыга апа. Нәрсә чыга? Чыккач күрерсез. Чыкты бугай. Менә, пожалуйста. Әле җылы. Әллә нинди укытучылар китте хәзер. Күкәең салып бирсәң дә юк. Әй, апа, ул тавыклар шундый добрый. Менә добрый булганга күрә, анда пләмәсе белән бетләр яши, апа. Ә мин, апа, бетләр турында Туктагыз бит булды, җит- 300 төрле бет бар. Туктагыз булды. Ә шуны 200 төрле бет. Туктагыз булды, җитте! Монарга да әтәч җитми ахрысы. Менә бу билетка ничек җавап бирерсез? Чыннан да тагы 16 студент бар бит әле. Точно баса бу мине хәзер. Нәрсә? Балык нәрсә? Ну, нәрсәсе бар балыкның? Нәрсәсе булсын инде аның? Ике яктан ике плавкисы бар. Плавнигы диген. Шул плавник инде ул, апа. Балык нәрсә белән капланган? Нәрсә белән капланган әле ул? Ә? Әй, чешуя. Чешуя, ну? Нәрсә, ну? Шул чешуя урында җем булган булса, анда бетләр булган булыр иде. Ә бетләр турында Булды, апа, җиттем. 300 төрле Булды, бет бар. җиттем. Шуны Вон 200 класстан. 200 төрле бет бар. Вон Юк, апа, класстан. бетне берне белә. Имтихан миниатюрасында катнаштылар. Рәзилә Динмөхәммәтова, Рамил Шарапов! Сездә бетләр юкмы ул? Нормальнымы? Киләбез дә шаяртабыз. Безнең Алмазны күрдегезме сез? Теге уйный бит. Ул тоже нормальный бетләмәгән. Киләбез. Әле Алмазны мин мактыйм инде бөтен җирдә. Мәйтәм, ул безнең простой артист кына түгел. Ул безнең баянчы да ул безнең. Ул безнең гармунчы да. Ул безнең җырчы да. Мин аны кофе три в одном дип йөртәм. Бөтен әйберне булдыра. Әле бер яңа җыр яздырган хәзер. Залда теге өйләнешергә җыенган кешеләр юкмы ул парлар? Бармы, юкмы? Монда вообще өйләнгән кеше бармы? Юк, шундый шәп туй җыры яздырган, әйме? Ошаса, менә аяк дөбердәтеп кул чабыгыз әле, әйме? Ошамаса, чыгып чабыгыз дип әйтер идем, акчагыз түләнгән, утырыгыз. Сезнең каршыгызда Арча егете, безнеке, каршы алыйк әле, Алмаз Рәхимов. Кая ул? Әнә. Хәерле кич, Казан, исәнмесез? Ике гашыйк кавышуны бәйрәм итә, дус туган ничек шулай туры килеп, икәү табышып куйган. Күзләр күздә, йөрәкләр дә тибә хәзер бер булып. Сайрагыз бәхет далында, пар сандугачтай кунып. Күзләр күздә, йөрәкләр дә тибә хәзер бер булып. Сайрагыз бәхет далында, пар сандугачтай кунып. Бигрәк матур пар килгәнсез, карап күзләр тимәсен, йомшак җилләр алып барсын, гаиләгезнең кимәсен. Күзләр күздә, йөрәкләр дә тибә хәзер бер булып. Сайрагыз бәхет далында, пар сандугачтай кунып. Күзләр күздә, йөрәкләр дә тибә хәзер бер булып. Сайрагыз бәхет далында, пар сандугачтай кунып. Күңелдәге бәхетегез гомергә дәвам итсен. Ялкынын тик сүндермәгез мәхәббәт дигән хиснең. Күзләр күздә, йөрәкләрдә тибә хәзер бер булып. Сайрагыз бәхет далында пар сандугачтай кунып. Күзләр күздә, йөрәкләрдә тибә хәзер бер булып. Сайрагыз бәхет далында пар сандугачтай кунып. Бик зур рәхмәт. Киләсе җырымда шундый сүзләр бар. Эх, насыйп булса иде лә, яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Айдар Минһаҗев сүзләре, Илдар Ахмадуллин көе, Әй гомер. Нигә шулай ашыгадыр белми бугай үзе дә. Әй бу гомер дигәнебез җилдерә дә җилдерә. Җиңелләре генә түгел була авыр чагы да. Сабырлыклар җитә күрсен кеше булып калырга. Эх, насыйп булса иде лә яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Эх, насыйп булса иде лә яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Дөньяларга беребез дә килми ике мәртәбә. Китәселәр булмый калмас гөнаһ җыю нәрсәгә. Кирәкмәскә әрәм итмик ярсу йөрәгебезне. Калдырыйк әле бергәләп матур эзләребезне. Эх, насыйп булса иде лә яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Эх, насыйп булса иде лә яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Нигә шулай ашыгадыр белми бугай үзе дә. Әй бу гомер дигәнебез җилдерә дә җилдерә. Җиңелләре генә түгел була авыр чагы да. Сабырлыклар җитә күрсен кеше булып калырга. Эх, насыйп булса иде лә яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Эх, насыйп булса иде лә яшәргә яши белеп, гомеребез буйларына үкенмәслек иттереп. Алмаз Рәхимов! Рәхимов Алмаз! Тамыр башы. Тамыр башы. Без сдачи эшлибез. Рәхмәт бик зур. Алмаз Рәхимов. Булды, булды, булды. Начар гадәте бар аның. Кулга тиз ияләшә. Шаяртам гына. Минем әйтәм, баядан бирле карап утырам сезгә. Беренче рәттә кызлар утырган, апайлар монда, бөтен рәте белән, әйме, 8 март корпоративына җыелган кебек. Прямо. Залда мужиклар бармы соң? Бар ди. Бөтен Казанга бер нәсүлегез утыра. Сорауны икенчерәк бирим әле. Кем хатыны белән килде, кулыгызны күтәрегез әле, бармы андыйлар? Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз, ун. Ә хәзер Бу ике тапкыр өйләнгән что ли? Ә хәзер кулыгызны күтәрегез, кем үз хатыны белән килде? Тегендә берсе ике тапкыр күтәрде, дөрестән дә. Икесен дә алып килдегезмени? Әй, шуңа куанып утыра әле ул. Мәйтәм, көләбез дә, шаяртабыз. Мин инде сезгә нәрсә әйтәсе килә, сез инде күбрәк мине бит инде алып баручы буларак беләсездер инде, әйеме? Телевизорларны карыйсыздыр бит? ТМТВ каналын карыйсызмы? Менә без бал сәлам кит парадан аңлап барабыз бит инде, әйеме? Аннан соң күбрәк юморист буларак беләсездер инде, әйе бит? Теге, ну мин сезгә бер серне ачасым килә. Мин үзем, әйе, ага. Акча дип торам. Хәзер укырбыз. Мин үзем 2009 елда тәмамладым Казан театр училищесын драма артистына. Сезнең каршыгызда драматический артист басып тора. Менә әйтегез әле, миңа карап елыйсыгыз киләме? Нишлисегез килә? Көләсе киләмени? Ә нәрсәдән көләсегез килә? Колак ди һаман. Һаман колак. Сез кая нәрсәдән? Мин бу якка карыйм да, теге ни, Остаться в живых программасы барган кебек монда. Исән саумы сез? Бит колак кырау суккан кебек. Теге көләбез дә шаяртабыз. Ну, мин сезгә дөресен сөйлим. Мин карьерам буенча 2009 елда дөрестән дә тәмамладым Казан театр училищесын. Залда шулай ук минем курсташым утыра. Без бергә укыдык аның белән. Шулай ук күп киноларда төшкәне бар аның. Беренче рәттә Ләйсән Нуруллинага да кул чабыйк әле. Без ике икебез ике миниатюрный идек инде менә Казан нидә, училищеда. Үсми, үсми дигәннәр и мине. Аллага шөкер, колак булса да үсте. Мин тәмамладым театр училищесын. Әйе. Шулай ук сөйлим, сөйлим дә, минем бит әле залда шулай икенче курсташым утыра. Ул дустым, коллегам Алмаз Гильмутдинов. Без аның белән бергә эшлибез хәзер. Ул ялгышмасам, ТМТВ каналының баш мөхәррире бит син, әйеме? Әйдә, нәрсә әйтсәң дә килешә сиңа. Без укып бетердем дә, мин кайттым үзебезнең туган якка. Мин үзем Буадан, үзебезнең анда бик шәп театр бар. Буа дәүләт сатира театрын ишеткәнегез бармы? Раил абый Садриевны беләсезме? Еще бы. Без менә Раил абый белән бер авылдан беләсегез килсә, Адав Толымбай дигән авыл безнең. Икебез дә бер урамда торабыз без Раил абый белән. Уртада мин, уң якта Раил абый Садриев, сул якта шулай ук минем авылдаш Рафаил Латыйпов бар әле бездә. Әйе. Раил абый ат казанган артист, Рафаил абый ат казанган, мин ат казанган, булырга хыялланган. Әйе. Кайтып төштем хәзер театрга. Тегендә юмор театры, сатира. Мин монда бит инде драматический артист кайтып төштем. Йөрим коридор буйлап, мәйтәм, Исмәгыйльне бирерләр микән? Мәйтәм, Хәлилне бирерләр микән? Тоттырырлар. Мәйтәм, Раил абый, бирегез, мәйтәм, любой роль, любой ролегызны уйныйм дигән идем. Раил абый тоже юморист. Рамил, мә сиңа роль, дурак ролен син уйныйсың, ди. Сез күз алдыгызга китерегез. Театрда бер сезон бара 9 ай. И миңа 9 ай буе тегендә җүләрне уйнарга кирәк була иттереп йөри торган теге. Полным ходом җүләр инде. Ике спектакль уйнаган идем. Конца до концов уже үзем ышана башладым үземнең җүләр икәнгә. Әйтәләр бит, җүләрнең башы авыртмый диеп. Шундый рәхәт икән ул. Ул спектакльне барыгыз да беләсез. Әлепле артистлары дигән пьесаны укыганыгыз бардыр инде. Спектакльләрен дә караганыгыз бардыр. Күп театрлар куйды. Ә бездә ул театрда Әкәмәт кәмит дип аталды. Без шушы спектакль белән килдек 2009 елда ДК Ленинага. Шыгрым тулы зал. Мин тегендә полным ходом җүләрләнеп йөрим инде, уйныйм. Җүләрне кушканнар бит инде. Әле без анда бернинди тамашачыга танылмаган артист буларак. Ахырдан Раил абый төзеп бастырды бөтенесен. Кем нинди роль башкарган әйтеп бара. Тегеләр бер тапкыр баш ияләр. Дурак ахырдан бер заман миңа чират җитте. Ышанасызмы, юкмы? Шул вакытта Казан халкы мине, мин дуракны, дүрт тапкыр поклонга чыгарды. Чыгам да баш иям, чыгам да баш иям, теге сәхнәдә нефть качать итеп торган кебек. Һәм карыйм тегендә, менә теге яктан килделәр болай. Ике әбиең менеп бара сәхнәгә. Ни чәчәге юк, ни запискасы юк. Мин башны дуракка салдым да, мәйтәм, пенсияләре белән менәләр ахрысы. Менделәр дә сәхнәгә, Раил абыйдан берсе микрофонны тартып та алды. Карале, Раил, бәбекәем, наныкаем, кайдан таптыгыз мондый натуральный дуракны, диләр. Халык шундый ышанган минем җүләр икәнгә. Димәк, мин әйбәт уйнагандыр инде, әйме? Мин болай нормальныймы соң? Почти ди, апай. Бу сезон үтеп китте. Инде самый кызыгы, иң кызыгы. Без бит әле телевизорда юк, безне беркем белми. Мәйтәм, әйбәт уйнадым ахыры. Мәйтәм, икенче юлы шул ук районнарга кердек. Мәйтәм, Рамил Шарапов дип танырлар инде. Теге юлы әйбәт уйнадым бит инде. Кая танырлар, килеп тә кердем, халык күреп тә алды. О, дурак малай килгән диләр. Ну, беренче ничек истә каласың? Әле сез минем икенче рольне белмисез. Әйтимме, юкмы? Әйтимме? Ничек дип йомшаграк аңлатыйм икән? Миңа бирделәр җилбәзәк мужик ролен уйнарга. Аңладыгызмы, юкмы? Аңламадыгыз, ә? Ничек йомшак? Хатымша мужик ролен. Кем була? Әст, Раил, җыр белән дәвам итик әле лучше концертны. Ишеттеңме нәрсә ди? Казан! Язның нуры җылытмаса, бергә салкын тия. Әллә назлар җитмәгәнгә, чәчәк атмаган чиям. Һей, чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын иям. Минем сөюләр дә гүя, эх, чәчәк атмаган чия. Һей, чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын иям. Минем сөюләр дә гүя, эх, чәчәк атмаган чия. Карагыз әле мондагы чияләрне, ай. Карашымнан аңлыйсыңдыр, хисләремне яшерәм. Хисләремнең бары белән туры сердәшем сөям. Эх, чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын иям. Минем сөюләр дә гүя, эх, чәчәк атмаган чия. Сулышымнан аңлыйсыңдыр, йөрәк тынгысыз тибә. Хисләремнең саф чишмәсе дөнья күргәнче кибә. Әйдәгез бергә! Кия, кия, йөрәк кия, яшерен генә сөям. Сөюләрдән янганымны әле аңлыйсың, чия. Һей, чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын иям. Минем сөюләр дә гүя, чәчәк атмаган чия. Минем сөюләр дә гүя, эх, чәчәк атмаган чия. Чәчәк атмаган чия. Ух ты! Исәннәрмесез, Гөлнар апай. Бик зур рәхмәт. Таныштырып китим әле. Сезнең каршыгызда күп артистка ярдәм иткән бик якын кешебез Гөлнара апа. Ул безне бөтен күз тиюләрдән өшкереп тора инде. Матур итеп киенеп менгән. Мин аны стюардесса менә дип торам әле башта. Гөлнара апай, бик зур рәхмәт сезгә. Чын күңелдән мин шунда җыеп барам. Әкертен генә. Бирәсе әйберләрегез булса бирегез. Шаяртам инде киләм. Нәрсә ди әле ул? Нәрсәдә тукталдык әле без? Менә шуны уйнадык бит инде. Но артист булгач кая китәсең, уйныйсың? Мин Аллага шөкер, театрга да зур рәхмәт әйтәсе килә. Мин театрда, Буа театрында матур иттереп эшләп, 5 ел эшләдем мин анда. 5 ел эшләдем дә, аннан соң инде ничектер теге, мәйтәм, бу рольләр белән генә булмый бит әле. Элек хәтерләсәгез, теге без күп проектларда катнаша идек. Әкертен генә телевизорга менә башладык хәзер. Елмай дигән программаны карый идегезме? Мин анда гел гаишникны уйныйм һәрвакыт. Аннан соң инде матур иттереп яңа проектлар чыкты. Ул Җомга киче дигән программа. Карый идегезме? Кем белән алып бара идек без? Бик әйбәт карагансыз сез. Рифат Зарипов белән, әйе бит. Рифатны күргәнегез бардыр инде, без икебез дә гончий породадан. Икебез дә зубочистка. Бездән көләләр инде Рифат белән теге. Бер юлы яңа кушамат кушканнар әле. Твикс дип. Твикс шоколадын ишеткәнегез бармы? Анда да бит ике палочка. Сәхнәдә дә ике палочка. Җомга киче дигәннән, мин шушы проект аркылы халыкка тагы да танылдым. Мине халык тагы да белә башлады. Мин зур рәхмәтемне әйтәсе килә, залда утыручы, мин аны телевидениедагы әнием дип йөртәм. Чөнки ул безне кулдан тотып, күп үзенең проектлары аша халыкка таныткан кеше, хөрмәткә лаек булган кеше. Минем яраткан, хөрмәт иткән Миләүшә Ләбибовна Айтуганова залда. Кайда икән ул? Миләүшә апа, бик зур рәхмәт сезгә. Алланың мең рәхмәте яусын. Шушы җылы алкышлар сезгә. Без бит сезнең җимешегез шулай ук. Алланың рәхмәте яусын. Һәм Рифат җомга киченнән соң матур иттереп үзенең концертларын башлый башлады. Мин дә бит артта каласы килми. Мәйтәм, мине дә әбиләр таный. Раил абыйга кайттым да әйттем, әйтә, Раил абый, мине дә чыгарып җибәрегез әле дигән идем концертлар белән. Чыгарып җибәрделәр мине театрдан. Әйе. Минеке бит әле кешечә түгел теге. Рифатныкы матур иттереп ничектер башланып китте ул. Үзенең Оренбург якларыннан башлады Рифат. Мин инде сразу Биектау районыннан башладым. Момент. Анда шундый шәп авыл бар, Березка дигән авыл. Ишеткәнегез бар микән аны? Шундый конкретный халык прямо. Менә концерт 7-гә дип куелган, Ходай Тәгалә рәхмәте белән 10-нчы яртыда башланып та китте ул. Ну, мәйтәм, килгән, килгән. Концерт куясың бит инде, кем җырларга әзерләнә, кем биергә. Мин сезгә генә әйтәм инде теге, шундый этикет, этикетный артист инде мин. Менә концерт алдыннан бөтен йомышларны бетереп керергә яратам. Чтоб чики-поки булсын бөтен әйбер. Ну, авыл клубы булса, бәдрәф кайда була? Урамда. Ну, нормальный бит инде бәдрәф клубтан бер 10 метр ераклыкта булырга тиеш. Бу ненормальный. 150 метр. Берәр мәйтәм конкретный йомышың булса, я син анда барып җитә алмыйсың, Ходай. Я мәйтәм йомышыңны үтәсәң, кире кайтып барганда, ярты юлга җитсәң, тагы эшлисе килә башлый. Әле ул бәдрәфне күрсәгез, Березка дигән авыл, каеннан ясалган, бөтен җире ботаклы. Бәдрәфнең эченә кереп бастым, карап торам ярыгына. Нәрсәдер миңа карап тора. Яхшылап башымны иеп карасам, минем афиша ята тегендә. Афишада дүртәү ик. Эшесе баткан. Мин исән калган. Мәйтәм, Шарапов, плыви, плыви. Мәйтәм, колак белә греби. Тезләнеп утырдым тегенәргә. Карап торам. Мәйтәм берәрсе шунда ишекне ачып караса. Рамил Шарапов бәдрәфтә намаз укый дигән булыр иде бит. Ярты сәгать карап тордым мин тегенәргә. Әйтә, Рамил, не переживай. Зато реклама бит ул. Подумаешь, кеше керә, эшендә эшли. О, концерт икән дип чыгып та китә. Безнең андый кызык вакытлар күп булды. Эй, апага әле генә барып җитте ахрысы. Бардык бер юлы Мамадыш ягына. Мамадышлар юкмы? Рәхмәт, бар икән берәү. Түбән Тәкәнеш дигән авыл бар бит сездә. Сезнең анда. Без бардык та анда кергәндә зират яныннан үтергә кирәк инде. Ну, шулай, юлы шундый инде, нишләтәсең. И зиратта шундый щит эленеп тора, ритуальные услуги дип язылган. 4-кә 2 метр инде ул. И шуның уртасында Шарапов шоу афишасы тора. 300 сум дигән. Берсе бер торып килмәде. Кызык хәлләр булды инде. Әй, бер кул чаптагыз да була инде. Менә шундый кызыклардан качып, әкертен генә инде без төрле якларда җырдык, уйнадык, килдек дигән. Менә бу записка кычыттырып тора бит барыбер. Нәрсә язганнар икән, шуны кадәр. Ух ты, монда сочинение булган бит бу. Исәнмесез, Рамил. Туган көнегез белән сезне. Бүген минем әниемнең Зөлфия Наил кызының туган көне шулай ук. Менә бит сразу. Шулай ук кызымны, кызың, кыз, врач язган ахрысы. Кызыңның Гөлназ исеменнән һәм аның гаиләсе исеменнән туган көне белән тәбрик итеп китсәгез бик рәхмәтле булыр идек. Иң мөһиме тазалык, саулык, сәламәтлек. Без аны бик яратабыз, рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәт итәбез. Рәхмәт әнигә барсы өчен дә, сезгә дә бик зур рәхмәт, бик күңелле итеп концертта утырабыз диелгән. Менә бит Зөлфия апа мондамы соң? Кая ул Зөлфия апа? Әстәгафирулла. Шунда менеп җиттегез мени? Бүген мени туган көнегез? Туган көн көнне концертка килдегез мени? Эй, конечно, өйдә кеше җыеп ашатып ятканчы. Зөлфия апай, без икебез дә бер көнне туганмыни? Икебез дә овен икән бит, әйме? Эй, Зөлфия апа, әйдә мин дә котлыйм әле. Мине котладылар, менә мин дә котлыйм, әйме? Шигырь юллар. Куй әле берәр лиричный фон, пожалуйста. Зөлфиюша, ты моя. Мин Ромео, син Джульетта. Синең бүген туган көнең. Дөньяга килгән көнең. Бу мин диеп бар җиһанга шат хәбәр биргән көнең. Җыелышкан дус ишләрең, кардәш, туган тумачаң. Яшәү кызык булмас иде, син дөньяга тумасаң. Булсын һәрчак җан юатыр иң кадерле дусларың. Күңелеңдә дөрләп торсын, мәңге сүнмәс учагың. Котлы булсын, котлы булсын, котлы булсын туган көн. Зәңгәр күккә исемеңне кояш җуеп куйган көн. Рәхмәт әти-әниеңә, син булганга бу җирдә. Иң изге теләкләр телим, Зөлфия апай, мин сезгә. Чын күңелдән минем сиңа теләгем булсын 80 күлмәгең. Сумка тулы акча булсын, дип-дип типсен йөрәгең. Йөрәгеңә мәхәббәт, тормышың булсын рәхәт, гел килеп тор елама, мужиңны кыйнама. Туган көнегез белән! Чын күңелдән. Икебезгә дә бу алкышлар. Икебезгә дә. Зөлфия апа, минем сезгә бер предложением бар әле. Әйе. Әйдәгез, концерттан соң сезгә кайтыйк. Гулять итәбез. Юк, чын күңелдән туган көнегез котлы булсын. Менә ничек хәзер елмаясыз, әйеме? Һәрвакыт шулай бөтенебезгә елмаеп яшәргә насыйп булсын. Яме? Миннән сезгә елмай бүләккә. Елмаябызмы, Алмаз? Әйдәгез бергәләп. Хоп! Бик елыйсың килгән чакта, елмаеп бак күкләргә, елмаеп бак күкләргә, елмаеп бак күкләргә. Ходай жәлләми тараткан бәхетне бит күпләргә, бәхетне бит күпләргә, бәхетне бит күпләргә. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Әйдәгез бергәләп елмаябыз. Ничек килешә елмаю синең алсу йөзеңә, синең алсу йөзеңә, синең алсу йөзеңә. Дөньялар яктырып китә, күз тимәсен үзеңә, күз тимәсен үзеңә, күз тимәсен. Әйдәгез бергә. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Әйткәннәр бит борынгылар, адәм китерә юрап, адәм китерә юрап, адәм китерә юрап. Елмаеп бәхет юра син, кайгылар узсын урап, кайгылар узсын урап, кайгылар узсын урап. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Кыелмадыммы? Елмай, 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 елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Бик зур рәхмәт, Альбина Альбертовна. Минем улым. Ух ты, Фәнис абый. Нәрсә Нәрсә Ух ты, басыйк әле икәү, тукта әле. Без икәү баскач, теге мультфильм искә төшә. Маша и Медведь. Мин Машасы. Фәнис абыйга кул чабыйк әле, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Реклама ясыйм әле. Кемгә бетон кирәк, пожалуйста, әйме? Барсы да бар. Все, Фәнис абый, бүләкләр бетте. Бик зур рәхмәт чын күңелдән сезгә концертка килгәнегез өчен. Менә бит. Ух ты! Монда әйтәм бит, күчтәнәч өстенә күчтәнәч. Исәнмесез. Астан тотыргамыни? Әйе, кара, мин дә витаминоз дип уйлап бөтенесен ташыйлар. Рәмилә, бик зур рәхмәт сиңа. Безнең Оренбургтан килгән кунакларыбыз, дусларыбыз Алмаз белән Рәмиләгә чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт. Алар шулай ук артистлар безнең, гаилә дусларыбыз. Менә. Сезнең ашыйсыгыз килмиме? Алма бирәм. Кирәкмиме? Әле авыз ачтыгызмы, юкмы? Ачтыкмы? Бүген бит әле шундый көн, дөрестән дә. Шушы туган көн булса да, бүген инде без Изге бәйрәмебез Рамазан айлары мөбарәк булсын дип әйтәсе килә һәрберебезгә. Алдан ук инде кылган, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Шулай бит? Мин инде, уф, тирләдем ахыр инде. Концертны дәвам итеп, хәзер менә сәхнәгә чакырасы килә. Тоже бик миниатюрный гына егет ул. Мине бөтенесе теге килгән булалар инде. Мин ябык дип, мин болай нормальныймы соң? Нормальныймы? Конечно, нормальный. Ике катыштан кидә нормальный булмас. Мин тырыштым инде. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак егет, ул үзе Ульян егете. Бик талантлы егетләребезнең берсе. Шулай ук Салават Фәтхетдиновның шәкерте. Үзегез бәя бирсез, тавышы миңа бик тә ошый аның. Бик гади, кешелекле кеше. Шуңа күрә җылы, көчле алкышлар белән каршы алыйк әле. Сәхнәбез түрендә Фәнил Галиуллин. Үзенең хит җыры белән Равня смирно. Хәерле кичләр, исәнмесез? Яратсам да сине генә, өзелеп янып көеп, әрнетәсең йөрәгемде, китәмен инде диеп. Китә генә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Китә генә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Кешедән ким булмадык ла, яшәдек яши белеп, китә күмәбез бит әле, бәхетсез түгел идек. Китә генә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Китә генә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Кәйфләрегез ничек, хөрмәтле тамашачылар? Әйдәгез, бер-беребезгә көчле итеп, тыпырдатып, сызгырып кул чабып алыйк әле. Эх, белмисең, җаныкаем, сөюләрем гомерлек. Кемнәр сөяр икән сине, минем кебек өзелеп? Китә генә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Китә генә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Исләреңә төшәрмен бит, үкенергә калмасын. Үкенергә калмасын. Зур рәхмәт, Алланың зур рәхмәтләре булсын, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле кичләр барыгызга да. Мин дә үземнең беренче чыгышны Пат кабул өчен җырына башлап җибәрдем. Һәм дә инде хәзер киләсе җырны залда утыручы барлык хатын-кызларыбызга багышлап җырласы килә. Фирзәр Мортазин көенә язылган җыр, Нәкип Галимов шигыре Авыл кызына дигән. Җитәкләшеп җәйге кичтә инеш буен урадык. Һавада йолдыз атылды, бәхеткә дип юрадык. Җәйге җылы яңгыр явып, шыллатты күлмәгеңне. Оялуыңнан кызарып, яшердең күзләреңне. Җәйге җылы яңгыр явып, шыллатты күлмәгеңне. Оялуыңнан кызарып, яшердең күзләреңне. Бәхетлеләр сизми диләр ничек вакыт узганын. Болындагы чәчәк сыман тыйнак кызлары. Җәйге җылы яңгыр явып, шыллатты күлмәгеңне. Оялуыңнан кызарып, яшердең күзләреңне. Бу җирдә авыл кызлары кул чаба биште. Җылы таң нурлары чыгып, төшерде күлмәгеңне. Зифа буеңны күрәмен, йомсам да күзләремне. Юксынамын, сагынамын, оялган күзләреңне. Зифа буеңа сыланган, шылланган күлмәгеңне. Юксынамын, сагынамын, оялган күзләреңне. Зифа буеңа сыланган, шылланган күлмәгеңне. Зифа буеңа сыланган, шылланган күлмәгеңне. Шылланган күлмәгеңне. Алмаз Рахимов. Фәнил Галиуллин. Фәнил Галиуллин. Алмаз Рахимовский. Рамил Шарапов. Бик зур рәхмәт. Сез арымадыгыз, нормально? Нормаль? Сорыйм әле. Мәктәптә яраткан сүзегез нинди иде? Тәнәфесмени? Тагын нинди сүзләр белә идегез? Ә? Юк, сөйләшәсезме сез минем белән, юкмы бүген? Каникул тагы. Ә? Сез шуны гына көтеп утырган кебек. Тик күбебез авыл мәктәбендә укыган балалар бит инде, шулай бит. Залда инде безнең өлкән буыннарда утыра. Тәнәфес диләр, әти-әни буыннарда утыра. Теге бар идеме дәрестә утырганда? Апа, тышка чыгып керим әле. Бар идеме? Минем безнең мәктәптә дә бар иде ул. Безнең бер усал укытучы апа бар иде, Мәдинә апа дигән. Бер заман сыйныфка килеп тә керде. Так, балалар, бүген безнең сыйныфка зур комиссия керәчәк. Так что барыбыз да әзер булырга тиеш. Шарапов, сиңа касаться итә. Торып басып, апа тышка чыгып керим әле булмасын. Әйтәм, апа, пароль үзгәрдеме әллә? Торып басасың да, мин аңларлык иттереп, апа чәчәк өзеп керим әле дип әйтерсең, яме? Бер заман комиссия кереп тулды. Чәчәкне бит тикшерәсе килә. Әйтәм, апа, чәчәк өзеп керим әле. Утыр, Шарапов, чәчәк әле утыртмаган да, ди. Утырам тегендә чәчәк утыртып. Бер заман чынлап та чәчәк өзәсе килә башлады. Әйтәм, апа, чәчәк өзеп керим әле. Утыр, Шарапов, үссен чәчәгең. Әйтәм, минем монда букет бит инде. Бер заман комиссия чыгып китте хәзер. Мәдинә апаның исенә төшкән. Шарапов, чәчәк өзим дигәнең бар, өзеп кер. Әйтәм, апа, рәхмәт. Мин өздем инде. Менә хәзер исен иснәп утырам, дидем. Сәхнәбез түрендә виртуоз баянчыбыз Алмаз Рәхимов. Каршы алыгыз. Виртуоз баянчыбыз Алмаз Рәхимов. Ә хәзер 40 ел буе фермада хезмәт куйган гаилә үз гомерләрендә беренче тапкыр чит илгә ял итәргә киләләр. Игътибар сәхнәгә! Ай. Здравствуйте. Настя, утырасыз да? Ой, монда вообще чәчәк исе чыккан. Чәчәк өздегезме соң? Мәйтәм менә, ичмасам, җәннәткә эләккән кебек. Ферма түгел инде бу. Бернинди сыер исе килми. Миннән башка. О, монда карап торам, тёлкалар да башка икән. Ну-ка, яхшылап карыйк әле. Ой, монда бер красопетка утырган прямо. Ух! Ага. Тегендә бер температорный утырган, породистый. Ульянныкы ахры. А, тегендә карыйк әле. Ух ты! Вот ичмасам бу! Ух! Гафу итегез, мужик икән. Пардон? Пардон, монда кемнәр бар? Что-то монда кырау суккан, что ли? О! Бер моряшка килә вообще. Бинокльгә дә сыймый. Кеше дип торам. Таныш булыгыз, минем Димовочка. Шарапҗан. Нәрсә? Миңа да бәйләнәләр. Кайсысы рисковать итте? Сугып ектым инде мин аларны, кереп ял итәм әле. Бар шул, бар. Ә син? Нәрсә мин? Мин синең бит полоскаларың санап басып тора алмыйм. Мин ял итәргә килдем. Бераз сөяк кыздырып алам әле. Ярар. Yes! Артык шатландым ахры. Yes! Юк инде, сыерга бәйләнгән кигәвен кебек. Шарапҗан. Нәрсә? Әгәр дә. Ну? Әгәр дә белсәм. Нәрсәне белсәң? Мин сине. Нәрсә мине? Мин синеме? Нәрсә? Бушка дигәч тә пиво чөмергәнеңне күрсәм. Кайчан? Һәр кайчан. Шундый берне менеп төшәсе килә. Гәүдәсе зур паразитның. Шунарга покага гына дип өйләнгән идем. Покага. 45 ел шерләм. Ой, лучше сезгә карап утырыйм әле. Монда ничошныйлар күп. Әй! Извините, мужчина, тут не занято. Ку-ку. Ку-ку. О! Что с вами? О! Может быть, воды? О! Maybe water? Анаңның кояш сукты дип торам. А что такое куяш? Куяш это куяш. Ну-ка. Вы вообще по-русски понимаете, нет? Дорогая, я на русском как вода глотаю. Сиптерәм генә. А что такое сиптрям? Трям-трям. Я спрашиваю. Брызгаю дым. Я спрашиваю, тут не занято? Ну как тебе сказануть-то? Вот недавно опустошилась. А чье это тогда полотенце? Это мы. Ты мой этот там динозавр видал? Нет. Лучше не видал. Вот аның чешуясы калган. Кирәкми ул безгә. Бар моннан. Ну, я тогда займу. Заминай. Не тормози, сникерс не во. А меня Людмила зовут, а вас? А меня этот не шарап, эшләр харап. Меня Руслан зовут. Ага, Руслан и Людмила. Очень приятно. Мне тоже приятно. Ой, Руслан, а вы не могли бы меня сфотографировать так, чтобы было видно море? Хоть Антарктида. Да? Да. Сейчас. Вот. Кирпич тип торам. Что? Давай. Все? Ага. Япты вагон ишеген. Вот монда Гималай. О, моның апельсиннардан ничә бар икән. Ну что? Вот. А где тут море? Засохло? Вон одни пингвины только остались. Вы такой няшный, прям ми-ми-ми. И миримол? Но я в смысле нормальный. А то кого только не попроси, вокруг одни женатики, прям бесит. Вообще бесит. Ну, я надеюсь, вы не женаты? Какой женатый? Какой женатый? Ни разу замужем не была. А с кем вы тогда отдыхать приехали? А? Я говорю, с кем отдыхать приехали? С бегемотом. Это что, мягкая игрушка, с которой вы спите? Очень даже мягкой. Охват не хватает обнять. Батут мой, прыгаешь, прыгаешь, не лопается. А я вот одна. Я тоже одно. Руслан, а вы в каком номере остановились? 331. Это как? Ну, 331. А, 331-м? Ага. А я 431-м. Прям сверху. Нәрсә ди ул? Минем өстемдә диме? Я хоть под вами. А еще между нашими балконами есть лестница. Лестница, чудесница. Ой, вы такой темпераментный горячий мужчина. Конечно, горячий. Мы же печку хорошо топим. И такой смешной. Что? Что с вами? У меня сейчас поднимется. Что поднимется? Уже поднимается. Что поднимается? Убери руку! Чуть давление не поднялось. Ну, уже опустилось. Все нормально, да? Яшьләр белән чуалгарамый. Ой. Ой. Тут что-то так жарко. Жарко гынамы соң монда? А вы мне спинку кремом не намажете? Нәрсә? Я говорю, спинку кремом не намажете? Намажьте дим ул. Намажьте татарча ничек була соң ул? А? Брат, әйдә икәү ышкыйбыз. Ышкыймын мин моны хәзер. Бабай әйтмешли, ла хаулу ва ла куату иллахи биллахи газим инна инна сөннәти көндез тимә төнләти. Я на вас, Ясим, прошел. Давай, ышкыйм. Вот. Ага. Вы такой безотказный. Какой монда отказ? Я как вас увидел, вообще тормоз не работает. Ой, Руслан, а вот скажите, у вас в номере большая кровать? Очень большая, без бегемота. А вот у меня в номере огромная кровать. Ай, дайте вместе там скакануть. Ой, а вы мне намажете? Да, мы Ой, куда-то убеганул. Куда убеганул? Туда, чекушка Закончилось, что ли? Вот закончилось. Да ничего страшного, у меня в номере есть еще один, я могу принести. Алла, давление ну и на табумином. Ну что, я пошла? Пошла ты. А, Людмила! Людмила! Минем бит бегемотныкы бар ие. Бөтен Казанга җитә бу. Как килә? Җәмәгать, минем свидание хәзер. Так, әзерлибез. Мин болай нормальный мол? Конечно, нормальный еще. Чәчәк кебек бит мин. Так, монда. Ой, килә. Вот это любовь, я понимаю. Эх, эх. Ой, вы так быстро, да? Как будто даже не уха. Комар баса дип торам. Какие у вас ручонки. Ладно, я говорю, не женатый приехал. С вами познакомился прямо. Менә күңелгә. Магазин так бу. Этот, Людмила, осторожно. Нашла. Руслан? Людмила? Вы там и тут, что ли? Әле син Русландамыни? Авызыңны 80-90. Давайте в полицию позвоню. Морок сразу. Полиция кирәкми, скорый чакыр. Убегай. Пляж миниатюрасында катнаштылар Рәзилә Динмөхәммәтова, Алинә Әхмәтшина, Рамил Шарапов. Давайте это туда. Алла Ходаем. Гәүдәсе дә бит үтеп торган доска кебек. Менә танк куйсаң, танкны да китә. Алла, каян эләкте бу миңа. Берсе моржушка прямо. Бу бит. Әйтәм бит анарга соңрак барып җитә дип. Ни? Минем тегесе ни аның? Башкортстаннан килде бит ул миңа. Сез беләсезме, татар белән башкорт нәрсәсе белән аерылганны? Без исән нәрсә, без исәнмесез дип. Башкорт ничек ди? Хау-хау. Әнә, бал кыртышып бара икән бит, Татарстан буенча. Без Уфага кергәч, телдә, самое главное. Әле мин бер көнне базарга бардым. Вот анда ичмасам Кытай. Кытай дисәң дә Кытай. Мәйтәм, исемнәр дә кызык бит. Мәйтәм, сездә ничек исем кушалар ул? Бездә бит татарда понятно. Мулла бабаң килә, колагыңа пышылдый, гомер буе шушы исем белән яшисең. Ә, Кытайда алай түгел. Кытайда кемнең бала туа? Ата дигән кеше урманга бара икән. Агачка зур гонок элә теге тимер, суга торган. 9 метр саны таш алып җибәрә теге тимергә. Тегеннән нинди тавыш чыга? Дзинь, вынь, цинь, цунь, цан, цин. Менә шундый исем кушалар. Да. Ой, Хәзерге заманда теге мәктәптә дә теге тыртып-тыртып өйрәтәләр английскийны. Укыдым мин алар турында да. Англичан белән татар беләсезме нәрсә белән аерыла? Англичан кунакка килсә, обязательно лимонлы чәй эчә икән. Бармы синең лимоның, юкмы табасың. Ну, киткәндә саубуллашмыйча китә. Безнең бит татар андый түгел. Татар кунакка килсә, алты кружка чәй эчә. Киткәндә саубуллаша, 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 но китми. Шуңа күрә татар дигәннән, мин менә хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Вот минем дустым килде, коллегам, настоящий татар. Аның тавышы да менә теге, ничек дип аңлатыйм, нәсел үгезе кебек. Прямо үзенә каратып, чынлап әйтәм, аны татар эстрадасында Шаляпин дип йөртәләр. Так что бик достойный җырчы ул. Шуңа күрә менә үзегез әйтте диерсез, Шарапҗан дөрес әйтте дип әйтәчәксез. Каршы алыгыз, дустым, коллегам, баритон тавышлы, драматик бас иясе Рөстәм Насыйбуллин. Племенной бу. Киек казлар китә җылы якка, Төркемнәре белән гел бергә. Казлар китә, ә без якын дуслар Сагынышып килдек күрешергә. Казлар һаваларда сызылып кала зәңгәр юллары, Казлар кебек үтә, тезелеп үтә. Онытылмаслык яшьлек еллары. Язгы күкрәү, тәүге шашкын хисләр, Шат кичләрне искә кем алмас, Саф хыяллар белән беркетелгән Яшьлек дуслыгыбыз югалмас. Казлар һаваларда сызылып кала зәңгәр юллары, Казлар кебек үтә, тезелеп үтә. Онытылмаслык яшьлек еллары. Киек казлар китә каңгылдашып, Яман сулап кала күңелләр. Казлар кайтыр, ләкин кире кайтмас Без кичергән матур бу көннәр. Казлар һаваларда сызылып кала зәңгәр юллары, Казлар кебек үтә, Тезелеп үтә. Онытылмаслык яшьлек еллары. Хәерле кичләр, исәнмесез. Бик зур рәхмәт җылы алкышларыгыз өчен. Рамил дустымның иң яраткан җырларыннан, репертуарыннан җырларымнан берсе иде. Киек казлар. Рөстәм бүген шушы романсны башкара әле дигәч, бик теләп Рамилнең туган көнендә башкарырга туры килде. Рамил, сиңа чын күңелдән саулык, сәламәтлек телисем килә. Иҗади уңышлар һәм дә инде күңел тынычлыгы. Исән бул, бик зур рәхмәт. Тормыш тәгәрмәчең әйләнсен дә әйләнсен. Тәгәри тормыш арбасы. Тәгәри тормыш арбасы. Ай үтә, көн үтә, язны кичеп, җәйне гизеп, гомер көзенә җитә. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Bağlama şadlıklarda, Barışularda diyelgen, Barışlar hem yuvaldular, Katlap katlap eğilgen. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тормыш йөге арта бара, чакрымнар узган саен, текә үргә менүләрнең табам бит әле җаен. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан уратты тагы дилбегәмне төшермим кулларымнан. Уникаль тавыш иясе, моң иясе Рөстәм Насыйбуллин. Рөстәм Насыйбуллин. Концертны дәвам итә Хайди бию төркеме. Хайди бию төркеме. Малай кеше гарьчел була микән? Була микән кыска акыллы? Үсеп килгән, үсмер булган малай гарип анасыннан тартынды. Урам буйлап бергә дә йөрмәде, әнисе барлыгын яшерде. Бер күзлеге аңа оят иде, шуңа гел бер үзе еш йөрде. Балам кырыс димәде анасы, дога кылды улы хакына. Үсәр диде, акыл керер диде. Түзде тупаслыкның барсына. Мәктәптә дә тәрәз ваткан дигәч, ана йөгереп килгән мәктәпкә. Улы ачуланып, ни бар дигән, синең ише монда мөртәткә. Иптәшләре килгән, авыз ерган, гарип икән әнкәң дигәннәр. Шундый хәлдән ана гына түгел, елагандыр хәтта имәннәр. Өйгә кайтып, бар ачуын малай түккән анасының колагына. Анасы түзгән, сүз әйтмәгән, кабат укыган дога гына. Еллар үткән, малай үсеп беткән, укып кеше булган, бай булган. Тик кайдадыр улым диеп шешенгән, әнисе барлыгы онытылган. Түзеп-түзеп, күңеле кителгәч, ана килгән улы янына. Сарай йортта оныклар уйныйлар. Гаилә бәхеттә коена. Өйгә кереп, бахырана булган оныкларын сөймәкче. Әмма улы чыккан. Аны куган. Хәтта булган төртеп йокмакчы. Якты чырай, бер чынаяк чәй дә эләкмәгән бахыр анага. Кабат дога кылган. Улы холкы сыймаса да һичбер чамага. Җансызлыкка, кырыслыкка түзми. Мескен ана киткән дөньядан. Үлү хәбәрен ишетеп, улы туган ягын кайтып ураган. Күрше әби кереп, хат тоттыра. Байлык эзләп кайткан малайга. Хат укыды малай. Шул арада әйләнде ак чәчле бабайга. Улым, дигән ана соңгы хатта. Хатны алсаң, инде мин булмам. Гомерем буе син дип яшәдем мин. Синең өчен булды һәр догам. Тик шуны бел, син бәләкәй чакта бер күзең кадакка төртелде. Чая идең, ихлас уйный идең. Шаянлыгың итте бер күзле. Сиңа диеп бер күземне бирдем. Шуңа балам, гарип булмадым. Тик сиңа бу серне ачыр өчен соңладым шул, улым. Соңладым. Хат төште идәнгә. Акча ача. Малайның куллары дерелди. Нигә икән ди ул шундый чакта? Аналар кабаттан терелми. Күздән яшьләр, чәчләрдә бәсләр. Баба итте язмыш тиз ара. Бакыр ана улын күзле иткән. Гарип иткән. Үзен бичара. Әйтче, язмыш, нигә шулай? Якыныңны тыңларга соңлыйбыз. Газизләргә бер сүз җиткәнлеген нигә икән соңлап аңлыйбыз. Тавышын жәлләми, җиргә ятып, үкерепләр елый карт малай. Каберлекне үбеп, җанын тырный. Каргады дип язмыш ник алай? Елаганда күз тартыла бик еш. Ана күзен тойган ул елый. Ела иде, ә күзең тартылсын. Күз көзгеңдә әнкәң кул болгый. Кулларыгыз булса да сөяле, Мендәрәләрем булды йомшак. Бәхет шатлык белән үтеп китте, Әткәй-әнкәй белән балачак. Сизелми дә үтте балачагым, Суда акты яшьлек еллары. Тик күңелдә һаман да яңгырый Әткәй-әнкәемнең моңнары. Җылы сүзне, назлы карашларны Туган өйдә тоеп яшәдек. Бар тормышның авыр минутларын Әткәй-әнкәй белән сизмәдек. Сизелми дә үтте балачагым, Суда акты яшьлек еллары. Тик күңелдә һаман да яңгырый Әткәй-әнкәемнең моңнары. Калсам ялгыз тормыш сукмагында, Мин яшәрмен кемгә сыенып. Сагынудан тамган яшьләремне Шыланырмын сезне юксынып. Сизелми дә үтте балачагым, Суда акты яшьлек елларым. Тик күңелдә һаман да яңгырый Әткәй-әнкәемнең моңнары. Бер-бересен өзелеп сөйгәннәрне гайбәт утларына салмагыз. Пычратмагыз, зинһар, кагылмагыз. Сөю бит ул сафлык, аңлагыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше сүзе кеше үтерә диләр, ул сүз бик хак дөрес әйтелгән. Үлгәннәр бит кире кайта алмыйлар, ул сүзгә бик соңлап үкенмә. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Фәнил Галиуллин. Фәнил Галиуллин. Алмаз Рәхимов. Ну, ничек мин сезгә? Ничек минем сезгә чешуялар? Бик зур рәхмәт. Безнең дөрестән дә Фәнил бик тыйнак малай инде ул. Тавышы да бик матур. Матурдыр бит тавыш. Шундый матур иттереп җырлый. Ой, үзе әле өйләнмәгән, но ике баласы бар. Шаяртам инде. Но йөргән кызы бар ахры инде, бая гримеркада да бик ни инде романтик күренеп тора Фәнил, теге әле өйләнмәгән, но матур сөйләшә инде телефоннан, теге була бит теге мимимишки телефоннан прям. Җимешем, җимешем генә дип тора инде тегендә кызына. Җимешем. Җимеш бит урысча урюк була ул. Нәрсә килеп утырасыз? Менә залда да кияүгә чыккан апайлар, кызлар бар бит инде, әйме? Сорыйм әле сездән, ирләрегез ничек матур итеп эндәшә сезгә? Даже так? Ничек эндәшәләр? Матурым дип әйтәләрме? Понятно с вами. Юк, монда кияүгә чыккан кеше бармы соң монда? Сөйләшегез инде. Нинди матур сүзләр? Ә? Кояшыммы? Әйтәм, кояш кебек балкып утырасың анда. Мин бит сине чувствую. Мин бер Оренбург ягына барган идем, сорыйм инде бөтен җирдән. Әйтәм, сездә ничек диләр? Бер апаң торып та басты. Миңа мужигым шалканым дип эндәшә, ди. Ә мин әйтәм, сез ничек дип эндәшәсез? Ә мин кишерем дип эндәшәм, ди. Кемдә нинди мәхәббәт? Мин тоже өйләнгән вакытта хатыныма сандугачым дип эндәшә идем. Сыерчыгым, чыпчыгым дигән им, әти чүчәй белән җытыкмады. Улым ди, иләнгән вакытта шулай инде ул. Башта сандугачым дисең, сыерчыгым, чыпчыгым, но еллар барган саен ул хайваннар зурайганнан зурая ди. Менә шушы хайваннарыгыз зураймасын әле. Нәрсә дисәгез дә, хатын-кыз нәрсә белән ярата? Әлбәттә, колак белән. Меңгә бер булса да приятно бит ул менә. Меңгә бер булса да приятно. Менә мин инде тормыш иптәшемә Земфирага, Земфираны беләсездер инде мин хатынны. Тик Шарапҗан төшергәндә тавышын чыгарып тора бит, әйтә бит. Ишеткәнегез бармы аны? Шуны үлеп китеп тавышларына гашыйклар инде бөтенесе. Сез дә тавышын яратасызмы аның? Яратасызмыни? Әле сез аның кычкырганын ишеткәнегез юк. Мин инде әйтәм Земфирага приятно булсын дип, бер юлы 14 февраль, теге День влюбленных көне бит инде. Төрле телләрдә мәхәббәт аңлатырга булдым. Татарчасы бит инде аның мин сине яратам, урысчасы ничек? Аллага шөкер, бөтен Казанга ике кеше урысча белә. Я тебя люблю. Инглизча ничек? Абау. Урысчасын белмиләр әле теге әбисенә кадәр love you дип утырган була бит аның. I love you. Французча ничек? Je t'aime. Мишель Берсия бит әпәгый. Бүтән белмим. Ә ничек була чувашча? Бәттәш. Чуваш делегациясе дә бар бит монда. Эпсана юрадап диләр. Так. Ә немецча ничек? Нәрсәңне дих? Ә, их лебедих. Разве мәхәббәт аңлата торган сүз инде, әйме? Грубый теге, ничектер колакка их лебедих. Хатынга кайткач әйтәм әле бүген, хатын, мин сине бүген их лебедих. Мин сине бүген ике тапкыр их лебедих. Теге полкадан ящик егылып төшкән кебек кенә ул. Их лебедих. Әйме. Нинди телләр беләсез тагы? Мариша? Ничек була Мариша? Нәрсә ди? Мин дә сине шулай эшләтәем. Әле аның кызыгын карадым мин Абхазия телендә. Абхазия телендә мин сине яратам дигән сүз сара бзия бзой. Безнең теге татар колагына бар кайтып бозау су дигән кебек кенә ул. Ай, сара бзия. Әле аның Бурятия теле бар. Анда вообще бишамай дурлаха. Уже странный мәхәббәт. Исегездә микән теге ТНВ каналына бара иде бит бразильский сериаллар татарча перевод белән. Шундый теге Хуан Карлос, Педро, Хуанита. Хәтерегездәме? Менә күз алдыгызга китерегез, Хуанита елап утыра ди. О, Хуан Карлос, мин сине шундый бишамай дурлаха идем. Син мине дурлахать итә алмадың. Мин әйбәтрәк бишамай дурлаха таптым. Ул мине точно дурлахать итәчәк. Вообще колакка ятмый торган сүз, әйме? Әле аның конкретный бар. Украина телендә я тебя люблю ничек? Я тебя кахаю. Уже беләсең нәрсә буласын. Апа җаным, син мине кахаешмы? Төшәм бит хәзер, кахаешмы юкмы? Юк, болай иттереп куйды әле, бар ди. Җәмәгать, нәрсә дисәк тә, үзебезчә, саф татарча сөеп, сөелеп яшәргә насыйп булсын. Миннән сезгә, эх бу сөюләрем. Телефоннарыгызда фонарикларыгыз булса, якты йолдыз булып балкып утырыгыз әле менә болай итеп. Балкон! Бергә! Әллә күрмисеңме, әллә белмисеңме, әллә мине юри сынавың. Күзләремә карап, елмаеплар кабат, бәхетлеме син дип сорадың. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәяллә. Өзлеп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Насыйплар үземә, син генә бер генә. Өлешемә тигән көмешем, тик сиңа багышлыйм гомерем агышын, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәяллә. Өзлеп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәяллә. Өзлеп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Мин сезне I love you. Мин сезне их лебедих. Мин сезне просто кахаю. Яшик әле яшьнәп, мәхәббәткә рәхмәт, кавыштырган безне бар иткән. Ышана күр, ышан, син бәхетле булсаң, дөньяларда миңа шул җиткән. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәяллә. Өзлеп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Эх, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәяллә. Өзлеп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Өзлеп яратамын, бәхетле мин җаным, сез бәхетле булсагыз әгәр дә. Мин сезне Сез мине кахаете, да? Бик зур рәхмәт. Исемең ничек? Камил. Камил? Камил, ничә яшь сиңа, Камил? 5. 5 яшь. Син вообще зур инде. Әле өйләнергә җыенмыйсыңмы? Юк. Конечно, бу яшьтә үк нервотрепка нәрсәгә ул. Камил, мин сиңа тоже күчтәнәч бирәм, әйме? Менә шушы Юк, чәчәкләр монда җыябыз без. Менә шушы календарь, бу сиңа. Боларны таныйсыңмы? Кемнәр болар? Шарапҗан. Шарапҗан, менә бит, аның тегесе кирәкми дә инде. Камилгә зур рәхмәт әйтик әле. Фото төшәбез. Все, син звезда, ха, Камил. Бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез? Хәерле кичләр. Исән сау кайтып җиттегезме? Бу безнең юбилярыбыз, күптән түгел генә әле юбилейн алып барган идек. Менә Аллага шөкер кайтып җиткән. Дубайга бардыгызмы әле? Эй, кеше кызыктырып ятмый инде сөйләп. Бик зур, монсы да миңа мени. Хәзер календарь бирәм сезгә. Бик зур рәхмәт чын күңелдән. Әй, сез кул чабып торыгыз инде шулай. Бу сезгә чын күңелдән. Бик зур рәхмәт. Гаиләгезгә сәлам әйтегез, яме. Алланың рәхмәте яусын. Киләбез дигәннәр ие. Килгәннәр. Бик зур рәхмәт. Менә бит. Мин нәрсә әйтәсе килә, теге мәхәббәт дибез бит инде, ярату дибез. Менә ярату да төрлечә буладыр инде ул. Бар ир-хатын мәхәббәте, бар әби-бабай мәхәббәте, бар балалар мәхәббәте. Ну, минемчә, тормышта иң мөһиме ул әни бала мәхәббәтедер. Әле бая гына менә минем әни кызганычка каршы концертка килә алмады. Бераз чирләде. Ну, хәлне белешеп тора инде телефоннан, әле бая шалтырата. Ул, әйтәм, әни концерт бар, әйтәм, сөйләшә алмыйм. Казанда, әйтәм, Казанда улың концерт куя дим инде. Әйтәм, әни сөйләшә алмыйм. Әниләрне үзегез беләсез, мин әни бер тотынса 15 минут саен. Әйтәм, сөйләшә алмыйм мин, концертта мин. Туктап торыр. Анаң белән сөйләш. Әйеме. Әйтәм, әни нәрсә булды? Улым, концерт, концерт белән. Бүген кызу диеп бик ышыкланып йөрмәгез анда. Төнлә салкынайда дип әйттеләр. Подштаннигыңны салмадыңмы әле ди. Әйтәм, әни, туңырлык җирем дә юк биттем инде. Менә ничектер уйлана торган шундый аралашу булды әле генә. Мин карыйм да залга чыгам, мен сезгә карыйм мин. Залда утыра 80-90% Хатын-кыз. Әниләребез утыра. Әбиләребез утыра. Булачак әниләребез, әйе бит. Менә мин сорыйм әле, тормышта безне иң күбрәк кем кайгырта, әтиме, әниме? Әни. Юк, әти дә кайгырта. Но әни эмоциональныйрак. Бармагың киселеп каны чыкмаса да, обязательно ике кан бинт нуры инде ул анда. Мин үземнән чыгып әйтәм. Мине әни кызык иттереп садикка әзерли. Иртәнге алтыда торасың, сыер көтүгә китә. Рамил садикка. Теге мескен сыер кайтканда по пути мине кереп алып чыга әле ул. Әнинең киендерүе ни тора? Көзме, җәйме, кышмы, язмы, кәбестә кебек. Иң беренче майка. Ул майканы күрсәгез, әбиеңнең ночнушкасы кебек ул. Менә монда төшкән. Астан тарттыралар теге коричневый колготки. Хәтерлисез инде, теге кычыттыра торган. Аның нормасы моннан гына булырга тиеш. Но тамакка салкын тимәсен дип, муенга кадәр. И йөрисең инде садикта водолаз кебек. Бөтен җире тарттырылган килеш. Җитмәсә әле ул шуып төшә. Шул вакытта аягыңны аерып карасаң, әйме, 15 килограмм суган асылынып торган кебек анда. Ул колготкины беләсең, ул безразмерный. Миннән соң әбигә кала ул, киергә түгел, ә суган тутырырга. Әле монысы җәй. Ә кыш көнен хәтерлисезме? Менә балалар менде сәхнәгә. Мин карап торам аларның. Молодцы. Аларның аяк киемнәре дә әйбәт. Матур, размерлары туры килә. Ә без кыш көне нәрсә кияек аякка авылда? Нәрсә кияек без? Итек! Буең моның кадәр, әйме? Зато итек ике труба кигән кебек. Әни бераз теге арттан булса да кисә инде, мескен бала аягын бөкләп йөри алсын дип. Безнең бит без үскәндә ел саен әйбер алыш юк ие. Шулай бит инде. Кем апасыннан калганны кия, кем абыйсыннан калганны кия. Минем апа да юк, абый да юк. Гомер буе бабайдан калганны кидем мин. Юк, чынлап, бабайның фуфайкасы бар шундый. Не, фуфайка, әйбәт фуфайка ул. Җылы, но авыр, бер китеп җыгылсаң, кар эремичә тора алмыйсың син. Әй, шундый әйбәт фуфайка. И нинди мода булгандыр, мин шаккатам әле дә. Урамга чыгаек, Африкага эләккән кебек. Бөтен баланың башында теге леопардовый бүрек. Чытырдап торган резинкада чыш! Итегең төшеп калса кала, башың точно исән кайтачак синең. Хәтерлисезме ул бүрекләрне? Ике чикләвек чыңгыр-чыңгыр чыңгыр. Әле дә теге әнинең кулы истә менә бу кул беләсезме нәрсәгә? Бүреккә колак кертә торган болай иттереп. Минеке бит кертерлек тә. Шул бүрек белән ничә бер 6 ел йөргәнбездер. Ник мәйтәм бу колаклар тураймаган ул нормально. Тур, ул бит прессовать итеп куя именно болай иттереп. Турайга тиеш бит инде. Потому что ике тапкыр әти илткән, по-любому бөкләп калдырган болай итеп. Менә нәрсә дисәгез дә, безнең заманда күңеллерәк. Шулай бит? Интернеты булмаган, телефоны булмаган, рәхәт, урамда йөрибез, итеккә кар батып кайта яме, кар тулган. Беребез бер чирләмәгән. Ә хәзерге балалар нәрсә? Лишний раз холодильникны ачкан саен сквозняк эләктерәләр бит алар. Аның дөрес шул. Без безнең заманда булмаган да җиткән дә. Акчасы да булмаган. Шулай бит инде. Мин хәтерлим, без юк кына юппига да әйме риза була идек. Юппи эчкәнегез бармы? Тик бак, кулыгызны күтәрегез, кемнәр эчте юппи? Бөтенебез минекеләр, әйме? Юппи эчәйек, 3 литрлы банка бутап куясың, билләһи тегене болай итеп. Көне буена җитә. Минем үземнең юппи, әтинең үзенең юппие только флягаларда. Бездән күрше Фәрит абый чыкмый да, юппи булгач. Ой, ниндидер гадилек заманы булган вакытта. Бер-беребез хәтерлисезме? Күрше күршесеннән чыкмый. Менә безнең күрше апа бар. Безнең әби белән ике әби бер-берсеннән чыкмый. Самоварлар чыжылдап торган вакыт. Бер-беребезгә бәрәңге чәчәйек. Бер-беребезгә печән ташышайык. Бер нәрсә сорамаган, бергә утырып ашаган да киткән һәрберсе үз эшенә, әйеме? Ул әби бабай бабай белән бергә теге бәрәңге алулар, минем шундый истә калган инде, бәрәңге алайык бергәләп, күңелле иттереп теге сапларын җандырасың, аның исе чыгып тора инде. Ул бәрәңге гектар-гектар. И ахырдан иң кызыгы, бабаң Кырымга баткан чиләге белән чыга, беләсезме нәрсәгә? Нишли? Бәрәңге тәгәрәтәгезме? Бәрәңге тәгәрәтәсең дә, әби тегендә сыер сауган, мичтән чыккан ипи, Ашый башлыйсың, нормальный пешкән бәрәңгене әби белән бабай сразу үзенә ала. И ахырдан кала бит, кап-кара, кап-кара бәрәңге теге, эчендә уже бер нәрсә калмаган, башыңа бәрсәң башны бәрә торган. И шуны әби миңа бирә. Улым, караны аша. Караны ашасаң, бүредән куркмыйсың дия. Шуннан бирле бер бүре күргәнем юк. Миннән куркканнардыр инде. Ә бер-беребезгә хәтерлисезме, кунаклар кайта. Минем залда туганнарым утыра, әйме? Казан апа утыра, Ульян апалар. Алар безгә кайта күп иттереп, менә рәхәт яшәгәнбез. Күп кеше кайтса, сез кай йокларга яткызасыз? Идәнгә сездә дә шулаймыни ул? Бездә дә һава чиста дип гел идәндә йоклаталар. Ә хырылдый торганың кая? Кая? Чоланда ди, әй, февральдә кайттың икән, хырылдыйсың икән, бар чоланга. Дуй. Катсаң катасың, зато хырылдамыйсың. Ә? Пич артында, пич арты булса, үзем ятыр идем әле хәзер. Ай, безнең бер җылы малай туды да минем. Жизни абыйлар кайткан инде бергә туганнар, хатын ягыннан инде төштек тә кунакка, төштеләр инде общий. Ну, нәрсә, малай туган сентябрьдә туды. Эй, тегендә юппи җибәрәләр. Әтинекен, минекен түгел. Жизненең хырылдый торган гадәте бар. Аның гомер буе теге нитә торганы, аның, ага, уянды берәү. Аның ята торганы гел кухня инде. Хырылдый икән кухняга. Мескен 150 килограмм бит әле ул. Сузып яткыздылар тегене. Треугольный кушетка бар бит инде. Ничек туры килгән? Хырылдый торган кеше бит ул. Авызын ачып хырылдый. Бу яткан. Ничек шулай туры килгән белмим мин. И түбәдән авызына таба теге чебен ябыштыра торган лента төшә. Теге бер генә тяга алды, дип. Бер чебен калмады. Потому что питание включено. Әле ладно, ерундан. Ну, мин хатын-кызларны күпме замечать иткәнем бар менә. Ну, мужик йоклый, иртәнге 6-да торып, нәрсәгә вот матур апага хатынна, ну, нәрсәгә дип анда посуда жуырга инде. Ну, жаткан йоклый бит инде. Суны ачкан теге, су ага бит инде. Мин белмим, жизни нинди төш күреп яткандыр анда. Су ага. Бер заман жизни выжылдата башлады. Кухняның та кранигын жауып була. Син жизнинең кранигын жауып кара. Шуннан бирле кайтып кергәннәр юк. Әй, көләбез. Рәхәт булган. Гади булган. Үзебезчә булган. Шулай бит. Аллага шөкер, без дә инде менә хәзерге вакытта теге ностальгиягә чумгач, ничектер күңелдә рәхәт. Ностальгия дигәндән, мин 2000 елларда, хәтерлисезме, кассетный заман бар иде. Магнитофоннар, ниләр тыңлыйк. Шунда мин яраткан җырчым Лилия Хәмитованың җырларын гел тыңлап йөрим. Лилия апаны беләсездер инде, әй бит. 2000 елларда бик популяр булган, заллар җыйган Лилия апабыз. Хәзер дә бик яраталар, хөрмәт итәләр. Гел шуның ничектер, әле дә аның җырларын бик тыңлап, гел машинада тыңлап йөрим дип әйтәсе килә, флешка тутырып куйган. Сөйлим, сөйлим. Менә ул миңа ниндидер рәхәтлек китерә. Теге элеккеге ностальгия. Мин сөйлим дә сөйлим. Сезгә дә шушы ностальгияне бирим әле, чөнки Лилия Хәмитова үзе бирде. Сезнең каршыгызда күптәннән инде халык мәхәббәтен яулап өлгергән минем яраткан җырчым Лилия Хәмитова. Казан, хәерле кичләр һәрберегезгә дә. Сезне күрүемә бик шатмын. Шатланыйк җыры сезнең өчен. Үткән еллар искә төшкән саен, кузгалмасын йөрәк ярасын. Гафу итә белә көчле йөрәк, беркемгә дә гаеп такмасын. Шатланыйк алсу таңнарга, йолдызларны күреп сокланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Шатланыйк алсу таңнарга, Йолдызларны күреп сокланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Muradına җитә түзә белгән, берәүгә дә үпкә калмасын. Ә язмышлар вакытыннан алда, маңгайларга эзләр салмасын. Шатланыйк алсу таңнарга, йолдызларны күреп сокланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Шатланыйк алсу таңнарга, йолдызларны күреп сокланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Ә монысы сезнең өчен инде хәзер. Якынрак килим әле. Дуслар безне җылы караш белән, ачык йөзе белән зурласын. Ә шатлыклар тормышка ямь эзләп, бусагадан түргә атласын. Шатланыйк алсу таңнарга, йолдызларны күреп сокланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Шатланыйк алсу таңнарга, йолдызларны күреп сокланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Яхшылык булсын җаннарда, ялгышлардан зинһар сакланыйк. Рәхмәт бик зур. Җылатасыз хәзер. Дөрестән дә бик сагынып килдем. Килдем дип беләсезме? Кеше җыйган афиша астына килеп җырлап китүдән дә рәхәт нәрсә юк. Әлбәттә инде мин бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә Рамилгә. Беренчедән чакырган өчен, икенчедән шушы көнне туган өчен. Аның бүген туган көне икәне бит әле. Монда килгәч кенә белдем. Шуңа күрә әйтеп куйдым, Рамил мәйтәм, ике җыр дип әйтте ул миңа, лимит бар диде. Потолок, шуннан артыгын җырлатмый. Ну, бөтен кешегә шулай язылган, чөнки ул аның концерты, ул үзенең чыгышларын күбрәк күрсәтергә тиеш. Без инде кунак буларак, кунак кем инде безнең? Хуҗаның ишәге дип әйтәләр бит инде. Кемнең арбасына утырсаң, шуның җырын җырлыйсың. Лилия апай беренчесен теләсә ниндиен җырла, но икенчесен мин әйткәнне җырлыйсың диде. Шуңа күрә бу җырны мин сайламадым, ул сайлап алды һәм аның көненә бу җырым инде бүләк булып яңгырасын һәм сезгә дә Рамилне күргән кеше мине дә күреп китәр әле дип сөенеп килдем. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Бик сагындым, бик яратам мин сезне. Дөрестән дә. Әйдә. Хәзер аңлыйлар алар нинди җыр икәнен. Исегезгә төште шулай бит. Ә хәзер бергәләп сездән дә җырлатам. Буран дулый. Казан! Ничек сагындыгыз? Калдың син ак бураннарда, ак буран эчләрендә. Калдың инде бураннарның дулаган төшләрендә. Урады да кочагына, урады сине буран. Аппак буран эчләрендә сине күргәндәй булам. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Ничек кенә тартып алыйм сине буран эченнән. Үзем буран булыр идем, килсә әгәр көчемнән. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Исегезгә төштеме бу җыр? Бергәләп җырлыйбыз хәзер. Адашма, зинһар, адашма, бураннар арасында. Синсез калам бугай инде бураннар аркасында. Буран дулый, бураны шундый төсле. Эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран уйный, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Ай, молодец, булдырдым, барып җиттем барыбер. Ә хәзер бергәләп сөендерегез әле зинһар өчен мине. Ни зря килгәнмен икән дип, яме? Бергәләп, буран дулый беренче юлы. Бергә. Буран дулый, бураны Рәхмәт. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Бик зур рәхмәт. Лилия Хәмитова. Кая киттең? Лилия Хәмитова. Примадонна ты моя. Кыланчык. Бик зур рәхмәт. Лилия апа, шушы алкышлар сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт тыңлап килгәнең өчен. Исән сау. Исән сау бул. Уңышлар сиңа. Дөрестән дә бик шат синең өчен, Рамил. Рамил белән без таныштык Пензага барганда, шуны тиз генә сөйләп китим инде. Әллә нәрсә сөйләмә. Беләсезме, минем урынга барырга тиеш Эльвира Хайруллина. Эльвираны җибәрмәделәр филармониядән. Рамил әйтә, Эльвира апа, үзең төслерәк бер хатын-кыз табы инде, ди. Ну, рульда булсын, яме, ди. Пензага хәтле. Мин барырга тиеш рульда. Җырлавым черт с ним, алып барырга кирәк бит. Төнлә кайтабыз. Яңгыр, юл күренми. Бер заман каядыр обочинага керә башлаганмын, күрәсең, дөбер шатыр килә машина. Лилия апай, без юлдан чыктык бугай, ди. Бәйдәм курыкма, ха, керәбез. Һәм кычкырып көлеп җибәрдем. Лилия апай, сезнең көлүегез мине шундый куркыта, ди. Менә шуларак кергән ием. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән-сау булыгыз. Кеше өч көнлек сәфәрдә сынала ди, бик зур рәхмәт. Тагын барыр ием, Рамил, чакырганың гына юк. Ярар. Мин генә куркам хәзер. Лилия Хәмитова, минем яраткан җырчым. Сезнеке дә, сезнең яраткан җырчыгыз Лилия Хәмитова. Рәхмәт. Лилия апай, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шундый әллә нәрсәләр сөйли, төнлә әллә нәрсә эшләп йөргәннәрен дә сөйли бит әле. Пакетларын яткызыйм әле. Дөрестән дә, шыкыр-пыкыр әллә кая кереп китте дә. Ярты юлны кыр буенча кайттык. Әйе, сез миңа бүген шундый сюрпризлар ясадыгыз, җәмәгать. Чәчәкләрегез өчен рәхмәт, бүләкләрегез өчен рәхмәт. Мин саубуллашмыйм. Минем дә сезгә сюрприз ясыйсым килә тагын бер. Сәхнәгә хәл чыгачак. Мин шушы артистның беренче тапкыр концертын алып бардым. Әле мин анда ямь-яшел, аның кадәр белми идем дә. Бу 2000 дә ничәнче елда? 10 елда булгандыр. Филармониядә концертын алып бардым. Ул минем якташым. Сез аны күбегез беләсез. Популяр җырчыбыз. Сез дә, мин дә көтеп алган сәхнәбез түрендә Ринат Рахматуллин. Сәлам, Казан! Су буенда йөрим уйланып, күпме сулар аккан икән дип, мине язмыш кайда йөртмәде, тормыш юлларын өзеп дип. Үтә гомер, гомер үтә, тормыш юлы мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән төрлесеннән инде сүтәм. Үтә гомер, гомер үтә, тормыш юлы мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән төрлесеннән инде сүтәм. Бала чагым калды, яшьлек үтте, борылып карыйм, кала инде артта. Җир йөзендә яшәгән һәрбер җан искә төшерәдер барсын бу хакта. Үтә гомер, гомер үтә, тормыш юлы мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән төрлесеннән инде сүтәм. Гомер үтә, туктатыра алмый, үкенмим мин үткән юлыма. Еллар үтә, гомерләр кыскара, алдагысы бары Ходай кулында. Үтә гомер, гомер үтә, тормыш юлы мин дә үтәм. Үткән еллар йомгаклары төрлесеннән Хәерле кич, Казан! Беренчедән әйтәсем килә, сезне барыгыз да чын күңелдән. Бүген олы бәйрәм, уразаның беренче көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Тоткан уразаларыгыз якыннарыгызның, үзегезнең барыгызның да кабул булсын. Шушы матур бәйрәмдә үзегезгә исәнлек телим, шатлык, саулык телим. Бәйрәм белән! Инде менә Лилия әйтеп китте, дөрестән дә, бүген тагын бер шәхеснең туган көне, ул да булса Рамилнең туган көне икән бүген. Мин дә Лилия әйтмешли, килгәч кенә белдем аны. Инстаграмнан күреп. Шуңа күрә дә Рамилне әйтәсем килә. Ул дөрестән дә үзенең юлын тапты. Без аның белән Буа театрында башладык. Үзебезнең шушы иҗат юлларыбызны бергә кулга кул тотынышып эшләдек. Хәзерге вакытта да бер-беребезне поддержать итәбез. Шуңа күрә дә анага телисем килә, шушы иҗатында үзенең семьясында һәрвакытта тынычлык, бәхет, шатлык, главный саулык, шушы тамашачыларын һәрвакытта шатландырып тор, Рамил. Туган көне белән! Инде, кадерле дуслар, бүген, оказывается, Рамилнеке генә түгел, Ак Барс командасында Кирилл Петров дигән бер уенчы бар. Кстати, тагын бер бәйрәм, Ак Барс җиңде. Да. 2-0. Ике шайбаны да, ике шайбаны да кертте. Кирилл Петров үзенең туган көнендә берсе үзе өчен, берсе Рамил Шарапов өчен кертте. Да, икесенең дә бергә туган көне. Инде 15 көнне Алла кушса, Алла кушса, шу решающий матч була. Ярар, киттек. Әйтәсем килә, Рамилнең минем башкаруда бер яраткан җыры бар инде. Ул аны гомер буе яратты. Ренат абый, Ренат шул җырны һәрвакытта җырлар. Мин аны йоклаганда да, торганда да шул җыр белән уянам, йоклыйм дип әйтә. Ул да булса, Рамил, сиңа күчтәнә шул син бул. Я, чакыр гына мине. Китте Казан бергә-бергә. Кулла! Кулла, кулла! Сихерле әкияттә килгән яшьлегем язы, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикәлтәле, сынаулары күп аның. Синең кеше мәхәббәте төшерә миңа җаным. Чакырга мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салып шушы җырларга, салып шушы җырларга. Чакырга мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салып шушы җырларга, салып шушы җырларга. Саф сөюем белән мине атадыр бәхет таңы. Син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагы? Яшәгән сөю белән үзеңнең кадерен белеп, һәр адымда безне дөян көтсен бәхетсез көнем. Чакырга мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салып шушы җырларга, салып шушы җырларга. Дуслар, сез шундый матурлар, шундый әйбәтләр, шундый простойлар, добрыйлар мине кебек. Гомер буе шундый булыгыз. Кайгы күрмәгез. Бәйрәм белән тәбрикләп сезне. Без сезне яратабыз, рәхмәт! Хыянәт ялганнан башка яшәп тә була икән. Күңелемне шатлык били, бер гомерем сине дисәм. Чакыра мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләремне салып шушы җырларга, салып шушы җырларга. Чакыра мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләремне салып шушы җырларга, салып шушы җырларга. Күп тапкыр Алтын Барс премиясе лауреаты, халыкныкы, сезнеке һәм безнеке Ринат Рахматуллин. Зур рәхмәт. Ринат Рахматуллин. Рамил Шарапов. Ринат Рахматуллин. Зур рәхмәт. Ринат абый, бик зур рәхмәт. Туган көнең белән, брат. Син дә мине любой концертка чакыр гына мине. Килеп җитәм. Дөрестән дә, бәхет өчен күп кирәкми. Аллага шөкер, әйме. Яраткан горурланык төркемем бар. Яраткан якташларым бар, дусларым бар, җырчыларым бар. Аллага шөкер, яраткан тугры булган гаиләм бар. Мин инде әле чыпчык кадәр гомер яшәмәгән. Сезгә ниндидер акыл да өйрәтәсем килми. Минем менә бүген минем туган көн. Без бит бик кызык өйләнештек, өйләнешкәндә дә Земфира белән. 12-се без просто өйдән чыктык та, икәү бер яктан, икенче яктан килдек тә, ЗАГСта болай гына язылыштык. Безнең теге кеше түгел инде. 13 минем туган көн, нормальный кеше бит инде шимбә, җомга өйләнә, ә без понедельник. Өйләнештек, әйе. Никах булды Казанда, ана кич кайттык та, бергәләп утырдык та, ни, ну, мин уже гастрольгә чыгып киттем. Аллага шөкер, 15 апрель бергә торганыбызга 8 ел була. Земфира белән. 8 ел. Бер әрләшкәнебез юк. Гел кыйнашабыз. Шаяртам гына. Аллага шөкер, 2 җимешебез бар. Минем бит беренче улым туды, Раян исемле. Кызык инде, малай инде кашлар, колак минеке инде менә всё. Ксерокопиядан чыккан кебек ул теге. Нормальный бала бит инде беренче теле дә әттәнә дип ачылаймы? Минеке юморист инде сразу. Мәммәм дә коку. Мәммәм дигәне әни дигәнне аңлата, коку дигәне мин. Әти әйтмешли, малай да белә үзеңнең кем икәнне ди. Аннан соң инде безнең икенче туды кызыбыз. Кызыбызның исеме Ленара. Әйе, мин Рамил бит инде, мин кызык, мин кара чәчле үзем. Земфира тоже кара чәчле, Раян тоже кара чәчле. Кыз сары, почему? Почему? Ой, бөтен күршенеке. Берсе бер әйтми, әйме нәселдән килә диеп. Сразу күршенеке. Юк, минем бер туган сеңлем бар, Гөлназ. Ул залда утыра. Ул тоже сары башлы. Әйе. Теща тоже сары башлы. Белмим инде, мин үземне шулай дип тынычландырам. Юк, җәмәгать, нәрсә дип әйтәм? Ксероксның да кайчандыр краскасы бетергә тиеш бит инде ул. Борчылмагыз, үземнеке дер. Әйе. Юк, үземнеке, Аллага шөкер. Улым да, кызым да. Мин үземә нәрсә телим? Сезгә дә шуны әйтәсе килә. Үзебезнең балаларыбызны үзебезгә аякка бастырырга насыйп булсын. Ике канат астында аякка бастырырга насыйп булсын. Матур иттереп өйләндерергә насыйп булсын. Кияүгә бирергә насыйп булсын. Кеше баласы кешегә кирәкми. Үзебезгә кирәк. Үзебез сау сәламәт булыйк, әмма балаларыбыз да сау сәламәт булсын. Сорыйм әле. Сөйлим дә сөйлим, арымадыгызмы? Туймадыгызмы? Туймыйсыз инде, акчагыз түләнгән бит. Сез караңгыда кайтырга да курыкмыйсызмы? Сез вообще бесстрашный. А вдруг менә кайтасың да кемдер авылга, авылдан килгәндер, кайта дигәндә. Ә? Бер ел көттегезмени? Хәзер бер ел шунда утырачаксызмы? Әй, ә вдруг теге зират яныннан да кайтырга курыкмыйсызмы караңгыда? Юкмы? Ә күз алдыгызга китерегез. Була бит шундый погода хәзер. Пычрак, дөм караңгы, җил, йолдызлар да юк и тавыш чыгып тора. Курыкмыйсызмы? Әйтәм бит бесстрашныйлар дип. Теге бер апаң кайтып бара икән бит, фобия була кешедә. Кем нәрсәдән курка? Мин, мәсәлән, самолетта очарга куркам, кемдер зират янына үтәргә курка. Бер апаң кайтып бара икән дә, "Эй, Раббым" дип әйтә, ди, берәрсе булса да очрамас микән? Шундый куркам, шундый куркам. Шалт дигәндә бер мужик килеп чыккан. Эй, Раббым, бик зур рәхмәт, момент эшлисез икән. Мужик, булыша алмассызмы икән? Зират яныннан гына үткәреп җибәрегез әле, шундый куркам. Теге мужик инде, "Пожалуйста, пожалуйста" дип култыклап алган. Минем кебек джентльмен, полный мәзәкләр сөйләп көлдереп бара теге апаңны. Теге җәелеп киткән дә апаң, "Ой, рәхмәт, сез шундый кызык, сез шундый кызык" дип әйтә ди. Мужик борылганда, "Кызык, кызык, әле син мине исән чакта күрмәдең" дип әйтте ди. Кем белән култыклашып кайтканыгызны карагыз. Аны ишетмәдегезме? Мәскәү зиратыннан, татар зиратыннан бер скелет чыгып бара икән. Шыгырт, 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 шыгырт. Чыкканда тегенде күршесен уята. Әбзәй, чык әле әйдә дип әйтә ди. Нәрсә уятасың соң инде, халык йоклый, йокларга да бирмисең. Халык йоклый, шуңа әйтәм. Әйдә тор, Мәскәү карап кайтабыз. Да? Ну да, әйдә киттек. Ике скелет чыгып бара зираттан. Шыгырт, шыгырт, шыгырт. Берсе кире борылган да, кабере янына килеп, кабер ташын җилкәсеннән аскан да, кире чыгып бара икән. Шыгырт, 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 шыгырт. Икенчесе караганда, тукта әле, син бит Мәскәү карыйбыз дигәнең. Нәрсәгә кабер ташын алдың дигәч, нәрсәгә, нәрсәгә? Бу бит Мәскәү, документсыз йөрергә ярамый дип әйтте ди. Анда да документ кирәк икән. Әйме. Ну, нәрсә генә әйтсәгез дә, атлаган саен тормышта да кызыклар табып була ул. Мин шөкер итәм. Тормышымда минем иҗат юлымда очраган кешеләргә рәхмәт әйтәм. Барсы да әйбәт, үз вакытлыча бара. Театрда да эшләдек. Үз юлымда таптым, Аллага шөкер. Рәшит абый Шамкайлар белән дә эшләргә туры килде. Без Рәшит абый белән элек барый программа Каш малай да Каш бабай дигән. Полным ходок җырдык инде. Рәшит абый үзе бер ходячий юмор бит инде. Әле бер көн телефонда сөйләштек тә, әйтә Рәшит абый, гомер буе әйтәм, Равил абый Шәрәфидән көлдең. Ул синнән көлде. Мәйтәм, бер кызык сөйләл дигәнем. Әй, нәрсә дип әйтим инде. Бер юлы ди, ни, Шәрәфи килде театрга. Бер күзендә фингал. Мин күңел шатланды, конечно да. Нәрсә булды дип сораган идем. Әй, Шамкай, ышансаң, ышан, ышанмасаң юк. Кичә Салават Фатхетдиновның концертына бардым. Шундый шәп концерт. Менә шыгрым тулы зал. Халык торып басып кул чапты. Ну, мин дә торып бастым. Алдыма бер хатын эләккән. Карыйм, күлмәк артына кергән. Бу театрда не культурно дип тоттым да шуны тартып чыгардым да шапылдатты берне дип. Рәшит абый әйтә, бу көн үтеп китте ди, икенче көн җитте ди. Шәрәфи килгән театрга, икенче күзендә фингал. Шәрәфи, син нәрсә кыйнашып йөрисеңме? Шамкай, мин сиңа алдамыйм. Ышансаң ышан, ышанмасаң юк. Кичә Салаватның заключительный концерты булды. Шыгрым тулы зал. Торып басып кул чаптык. Әпәт теге хатын алдыма эләккән. Әпәт күлмәге артына кергән. Янда басып торучы мужик тотты да шуны тартып чыгарды. Мин анарга жук, жук, жук. Ул алай эшләгәнне яратмый. Шуны кире кертеп маташа идем ди. Менә ничек елмаясыз, әйме? Шулай елмаерга насыйп булсын. Әйдәгез, Филипп Киркоровка кул чапкан кебек чабыгыз. Ничек Шарафка кул чабасыз? Бергә. Эх. Әнә, кара. кирәк, гел кирәк димәдем. Күңелгә ут салдым, шуңа сайладым. Эзелеп яраттым, үземә караттым. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кәефләр ничек? Син генә бел генә күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Бергә! Балкон! Син минем күңелнең кояшым, Ходайдан сораган бәхет юлдашым. Бирче бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер. Әйдәгез бергә. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер. Китек! Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Сөеп кара әле бер тагын да. Сөеп кара әле бер тагын да. Нәрсә там берне бомбанюммы? Китек! Бу яклар! Бу як! Балкон! Сиңа минем әйтер сүзләрем бар, сүзләр генә түгел серләрем бар. Йөрәгемне ачам сиңа гына, булсаң әгәр миңа гомерлек яр. Эх, җаным миңа гына, эх, бул бары миңа гына, ачам йөрәгемне, бары сиңа, сиңа гына. Эх, җаным миңа гына, эх, бул бары миңа гына, шишәм серләремне бары сиңа гына. Камчатка! Тоям сине, тоям сулышыңны, тоям миңа булган карашыңны. Ишетәсе килә һәр көн таңда, сөям дигән назлы тавышыңны. Эх, җаным миңа гына, эх, бул бары миңа гына, ачам йөрәгемне, бары сиңа, сиңа гына. Эх, җаным миңа гына, эх, бул бары миңа гына, шишәм серләремне бары сиңа гына. Ышан миңа, минем сүзләремә, сиңа булган сөю күңелемдә. Тиңли алмам сине һичкемгә дә, Алыштырмам сине меңнәргә дә. Эх, җаным миңа гына, эх, бул бары миңа гына. Ачам йөрәгемне, бары сиңа, сиңа гына. Эх, җаным миңа гына, эх, бул бары миңа гына. Шишәм серләремне бары сиңа гына. Кемгә? Миңа түгел. Бик зур рәхмәт. Чын күңелдән зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез бергәләп баш иик әле. Хөрмәтле тамашачылар, бер кая ашыкмагыз. Киемнәрегезне көй ашамый. Таныштырып китим әле төркемем белән. Бүген сездә мине хөрмәт итеп махсус кунаклар булып килгән сез яраткан җырчылар Лилия Хамитова. Лилия Хамитова. Шулай ук якташым минем Ринат Рахматуллин. Ринат Рахматуллин. Дустым, коллегам, драматик бас иясе. Шаляпин дустым Рөстәм Насыйбуллин. Рөстәм Насыйбуллин. Шулай ук Казанда бик матур гына эшләп килүче Хайди бию төркеменә куллар чабыйк әле. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Хайди төркеме. Шулай ук безнең кофе три в одном. Баянчы да ул, җырчы да. Болай нормально елмайдымы ул? Елмайганын күрдегезме? Конечно, елмая. Кичә теш куйдырды бит. Алмаз Рахимов. Алмаз Рахимов. Һәм инде шулай ук минем янымда яртылаш көрәшен, яртылаш татар, матур җырчы, сөйкемле, гади, үзенчәлекле Алинә Әхмәтшина. Алинә Әхмәтшина, группада иң күп ашаучы. Шулай ук безнең Ульян егете, Салават Фәтхетдиновның шәкерте Фәнил Галиуллин. Фәнил Галиуллин. Һәм инде безнең Димовочкабыз. 2 ел Мунча ташы театрында эшләп, халык мәхәббәтен яулап өлгергән Рәзилә Динмөхәммәтова. Рәзилә Динмөхәммәтова. Шулай ук шушы сәхнәне матур утлар белән бизәде Илгиз дустыбызга да кул чабыйк әле. Экраннарда мине матур иттереп күрсәткән Радик дустыбызга кул чабыйк. Шулай ук тавыш операторы дустыбыз, коллегабыз, ул безнең Нурлат мишәре Раил Сафин. Раил Сафин. Шулай ук безне төшергән бүген видео оператор егетләргә бик зур рәхмәт әйтеп кул чабыйк әле, шушы көн тарихка керде алар ярдәме белән. Шулай ук Барс Медиа компаниясенә зур рәхмәт әйтәсе килә. Берлектә шушы концертны куярга булышканнар өчен безнең администраторыбыз Альбина биредә, бик зур рәхмәт әйтеп кул чабыйк әле анарга. Концертыбызның төп сәбәпчесе, аның бүген туган көне, Рамил Шарапов! Рамил Шарапов! Алланың мең рәхмәте яусын, Казан. Бер ике генә сүзем бар. Концерт шадымы? 500, 600, 800 сумнарыбыз җилләргә очты дип кайтмыйсызмы? Киликме соң, куйыкмы тагы? Әйдәгез иртәгә обедка кадәр. Мин зур рәхмәтемне әйтәсе килә һәрберегезгә. Мин моны булдырдым. Мин Казанда үземнең концертымны куйдым. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Шулай 31 яшеңә җитеп елап басып тор инде. Мин бу бар тик шатлык күз яшьләре. Мин һәрберегезгә зур рәхмәт әйтәм. Һәрберегезгә иң мөһиме безнең поезд кузгалды. Шушы поездыбызны туктатмыйча, исән-сау озак еллар сезгә хезмәт итәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, әйме. Залда утырган барлык туганнарыма рәхмәт әйтәм. Иң беренчедән алар Буадан кадәр килделәр. Әти килде, әти залда, әти сәлам бир. Әти монда. Әни бераз чирләсә дә, әтием Рафик исемле, мин һәрвакыт әйтәм инде, әнием минем Равия, әтием минем Рафик, мине тудырмаган булсалар яшәп торган Нафик дидем. Хөрмәтле тамашачым, әлбәттә, безгә күрешергә сез мине канатландырасыз. Сезнең мәхәббәтегез белән генә мин үсәм. Шуңа күрә битегезгә Аллаһ боерса кызыллык китермәм. Исән-сау озак еллар, 15, 20 ел, 30 еллык сезоннар куерга насыйп булсын. Әйтәсе килә, әлбәттә, безгә күрешергә исәнлек, саулык кирәк һәрберебезгә. Соңгы вакытта нәрсә телибез инде без? Борының ис сизсен, авызың тәм тойсын дибез. Ә мин сезгә телим исәнлек, саулык булсын. Яшьләргә кирәк бәхет. 90 яшьлек бабаң бу сүзләрне ишетеп алган да, "А, бәхет! Кичә бер бәхетне очраттым инде, сәламәтлек кенә җитмәде" дип әйтә ди. Шуңа күрә сәламәтлек, шатлык, бәхет, куанычлар белән күрешүләр насыйп булсын. Рәхмәт, Казан! Пока!